Тәлғат Галиуллин. Ана кырт. Гомерендә күрмәгән Регина исемле бер кыз якын кешеңә әйләнер һәм күңел түренә үтеп керер. Аның хәсрәте өчен кара бөдрә чәчләреңне агартып, янып, көйеп йөрерсең дисәләр, Нәфисә ышанмас иде. Күптән түгел юнәткән биек үкчәле кыңгырт туфлиләрендә 360 градуска зырлап әйләнеп, аягының тулы балтырларын ялтыратып, моны юраган адәмгә сәлам да бирмичә ашханәсенә кереп китәр иде. Күрәсең, өлкән пешекче булгач, артыгын һаваланып җибәргәндер. Язган ризык тишеңне сындырып булса да, тамагыңа үтәр дип юккагыны әйтмәгәннәр икән борынгылар. Ул кыз белән танышулары көтмәгәндәрәк килеп чыкты. Гадәти эш көнендә ул бераз хәл алырга, саф һава суларга дип, иңендәге кәрәзле ак сөлге белән битен сөртә-сөртә булдырга чыкты. Көн сүрелеп килә икән. Кояшның алтын нурлары белән җиһанны кыендырудан туеп, сезнең күңелне күрә-күрә арыдым дигәндәй офыкка төшеп барган мәле иде. Баскычтан бер адым аска атлауга, аның күзенә таушалган кара итәк, яшел кофта кигән, кара чәчле, ак түгәрәк битле кыз күзенә чалынды. Кулындагы гадәти пакетындагы нәрсәдер бар шикелле. Нәфисәнең үткен күзе кызның аягындагы чүпрәк туфлиләрне дә шәйләп алды. Шама белән 18-19 яшьләрдәге чакырылмаган кунакны өлкән пешекче инде 3нче көн күрә. Нишләп йөри ул бу тирәдә? Кемнедер көтәме, эзлиме? Әти-әнисен югалтканмы? Әллә тегеннән чыкканмы, качканмы? Олы бер кибет артына урнашкан ашханәләрнең ишек башына социальный столовый дип язып куелган. Ягъни ул хезмәт хакы бик түбән булганнарны, берише пенсионерларны, гарип-гырабәләрне хөкүмәт исәбенә ашатучы ашхана. Бәлки теге кызы шулар арасыннан кемнедер эзли дияр идең. Ул гелән икенче якта. Кешеләр инде ашап, таралышып беткән вакытта пәйда була. Ризык калса, сыкранып, хәлсезләнеп килгән хәерче сәрхүшләрне талонсыз да ашаткалыйлар. Бу андыйларга да охшамаган. Өстендәге җәйге киемнәрен яңа чагында башка кеше киелгәнлеге сизелеп торса да, бәлки ишле гаиләдәндер, яшь тәннең тыгызлыгы, биленең эчкә тартылып торуы, аякларының төзлеге игътибарны җәлеп итеп, күзләрне матурлыкка күчерә. Нәфисә ак сөлгесен беләгенә салып, баскычтан акрын гына төшә-төшә, "Сеңлем, син кемнедер эзлисең бугай? Бәлки мин ярдәм итәрмен" дип сорап куйды. Яны беләнрәк торган кыз сискәнеп киткәндәй булды. Тавыш килгән якка борылып, эндәшүченең үзеннән шактый олы, уртача буйлы, тулы гәүдәле, башына кыйыклатып чәчәкле яулык бәйләгән ханым икәнлеген күрде. "Әйе шул. Бер кешене эзлим." "Кем соң ул?" "Мин биредә күптәннән эшлим. Бәлки син көткән кешене дә белә торганмындыр." Калтыранып алуыннан бигрәк, күзләренең куркытылган пши баласыныкыдай түгәрәкләнеп, атылып чыгарга әзер булуыннан Нәфисә кызның чит ят кешегә ачыласы килмәгәнен тойды. Сөйләшергә теләмәсә дә, нәрсәдер тотты үзен. Криминалга охшамаган, бәлки берәрсе өйләнергә вәгъдә биреп, кыз баланы алдап качкандыр да, шуны эзләп йөри торгандыр. "Тукта, апа, син алдан белеш. 30 яшеңә җитәр-җитмәс борын үз башың нәрсә генә күрмәде. Син миннән курыкма, начарлык эшләргә җыенмыйм. Минем исемем Нәфисә, фамилиям Зарипова. Менә шул ашханәдә өлкән повар булып эшлим." Ихластан әйтелгән сүзләр кызның күңелен йомшартып җибәрде. Хәтта күзләреннән эре, үтә күренмәле норасы яшьләре тамды. Кыз сулкылдап елап җибәрде. "Мин Регина исемле кыз булам", диде ул бераз тынычлангач, кул арты белән яшьләрен сыпырып төшереп. "Кемне эзлисез?" "Миңа Мөнирә апа кирәк иде." "Кем соң ул?" "Соң Мөнирә апа инде, аны күп кеше белә", диде. "Кайда эшли?" "Белмим." "Кайда тора?" "Әйтмәде. Мәктәптә укыганда Чеховның мәгълүм хикәясе белән танышкансыңдыр. Малай ярдәм сорап хат яза да, авылга бабайга дигән адрес белән җибәрә. Синең дә шулайрак килеп чыга түгелме?" Кыз каршы килеп бер сүз дә әйтә алмады. "Нишләп аны безнең ашхана яныннан эзлисең? Мин сине бу тирәдә 3нче көн күрәм инде. Үзең тәртипле кызга охшап торасың. Менә буларның кунакка чакыруына да сикереп төшмәдең. Дуфкумга йөгереп китмәдең", дип, ул якка борылып карамыйча, әллә нинди исләр, тавышлар килгән якка җилкәсе аша кулы белән генә төртеп күрсәтеп. "Мөнирә апа дигәнем минем яңа танышым. Ул миңа 3 көн рәттән фәлән сәгатьләрдә шул ашхана янында көт. Мин анда еш булам дигән иде. Аңа йомышың төшеп берәр кыйммәтле әйбереңне бирмәгәнсеңдер бит.
Юк. Акча да бирмәдеңме? Юк. Кызның шит-ят апага сирен ачасы килмәвен аңлаган Нәфисә бу кыз белән юкка вакыт туздыруына гарләнеп: "Бу тирәдә буталып йөрмә. Мөнира апаңны күргәнем юк шул", дип баскычтан күтәрелә башлауга, аны җан әрнү белән өзелеп чыккан тавыш туктатты. Мөнира апа бер мәсьәләдә ярдәм итәргә алынган иде. Бераздан соң тагын бер җөмлә өстәп куйды. "Улым белән таныштырырмын" дигән иде. Үзен Регина дип атаган кызның соңгы җөмләсе Нәфисәне тәмам ярсытты. Бугазына килеп терәлгән ачуыннан тотлыга. "Мужикка ихтыяҗың булса, түбәсенә шашлычный" дип язылган ишекне ачып керергә инде сиңа, дип артыннан куа килүченән качкан шикелле тиз-тиз атлап өскә күтәрелә башлады. Шунда көтелмәгәнрәк хәл булып алды. Уң аягын сулы янына күтәреп куя алмады. Әлеге кыз баскычка аркылы сузылып ятып, аның аягын кочаклап алды да, җибәрми, үзе туктаусыз: "Апакаем, Аллаһ хакына ярдәм итегез. Мин юньсезне ташламагыз. Дөньяда таяныр бер кешем дә юк минем", дип елый-елый сөйләнә. Мәҗүси инстинкт белән Нәфисә аягын тартып күтәргән иде. Үрмәкүч кебек ябышкан кызны да бер баскычка сөйрәп менгезде. Үзен Регина дип таныштырган кызның таш баскычка ышкылып, бәрелеп, бер тезеннән кан саркып чыкканын күргәч кенә Нәфисә туктап калды. Урамга, тын тартырга, һава суларга чыккан җиреннән шул узгынчы кыз белән аралашып вакыт туздырганы өчен үзен шелтәләсә дә, ишек тоткасына кулын салган Нәфисә артына борылгач, баскычта шыңшып яткан кызны йөрәк әрнү белән жәлләп куйды. Фаҗига куркытылган кош шикелле, аяк астыннан пырхылдап килеп чыга ди торган иде аның әнисе. Аягына ябышып, баскычта сузылып яткан кыз, энәсе чүпкә уралып бер көйне кабатлап торган пластинка кебек: "Зинһар мине ташламагыз, ярдәм итегез", дип бер үк сүзне тәкрарлавын белде. "Җитәр, торып бас та хәсрәтеңне сөйләп бир. Теләмисең икән бигайбә хуш. Апа, мине гафу итегез. Мин детдом баласы. Матур итеп сөйләшә дә белмим. Алдашырга шунда өйрәттеләрме? Безне психолог чит кешегә ачылып китмәгез, сирегезне сөйләмәгез дип тәрбияләде. Балдырның иске баскычыннан аска күз салса, анда кинәт суырылып төшкән, кечерәеп калган мескен бер сабый бала басып тора иде. Нәкъ аның 10 яшьлек малай Рафик хәтлек кенә калган. Әйтерсең ниндидер бөек көч, син ана кеше, мехрибанлы бул, дип без белән кадап алды. Кызны әрләргә ачылган авыздан башка җөмлә чыкты. Ашыйсың киләме? Әйтергә дә аялам. Аякка ябышканда бер дә әдәп саклап тормадың. Инде 3нче көн җылы ризык күргәнем юк. Шүп чиләкләрендә актарынып, шунда тапкан калдык пыстык белән тукланам. Менә кемдер ташлаган, каткан ярты күмәчне күтәреп йөрим. Кичкә суга манып ашарга, дип җирдә унап яткан пакетына ымлап күрсәтте. "Әйдә минем арттан бар. Шыпырт кына мен." Кичке якта ашханәдә кеше күп була. Шуңа да Нәфисә кунагын кеше күзеннән читтәрәк торган почмактагы өстәл артына утыртып, әүвәл тезендәге канын сөртергә кәгазь салфетка алып бирде. Һәм үзе токмачлы аш, изелгән бәрәңге белән котлет алып килде. "Әүвәл аша, ватрушка белән чәйне әнә аннан үзең барып алырсың. Соңыннан кирәк тапсаң, үзең хәл-әхвәлең турында сөйләрсең. Тагын ыкмык килеп утырсаң, бу тирәдә изең булмасын. Җин күрде, пәри алды диләрме әле? Ят мөхиттә чит кешеләр янында ризыкка ташланудан ыялыр. Тәмләп ашый алмас", дип Нәфисә читкәрәк утырды. Кызның тартып алудан курыккан май кебек, ашыга-ашыга чәйнәп тә тормыйча, тыгыла-тыгыла савытларны бик тиз бушатуыннан 3 көн инде аш йөрим диюенә ышанды. Кыз балалар йортында өйрәтелгән гадәт буенча тәлинкәләрне сөрткән ипи кисәген авызына озатканнан соң, кул аркасы белән иреннәрен юып алгач, ашатучы ягына борылып, рәхмәтен әйтә белде. Тамагы тук кешенең күк капусы да, теле дә ачыла, дип Нәфисә кыз янынарак күчеп утырды да, зурайып киткәндәй тоелган зәңгәр су соры күзләренә туры карады. "Хәзер инде дөресен сөйлә. Син кем? Нинди сәмум җилләре ташлады сине бу тарафларга?" Кыз әллә йөгереп чыгып китәргә әзерләнепме, әллә таяну ноктасы эзләпме, урындык башында эленеп торган ярты күмәчле пакетын итәгенә куйгач кына телгә килде. "Мин детдом баласы дигән идем." "Хуш, сине кызгандым", ди. "Детдомнардан качкан, чыккан гафу шпаналар буа буарлык. Син Гайса пәйгамбәр шикелле, җилдән яралмагансыңдыр ич. Ата-анаң бардыр. Кая алар? Сине ташладылармы?"
Нәфисәнең йөрәккә кадалырдай сүзләреннән табылдыкның күзләрендәге хәсрәт, рәнҗү хисе утлы күмердәй пешекчене яндырып алгандай булдылар. Миңа 5 яшь тулган көннәрдә әти белән әнием буранлы кичтә КамАЗ астына барып киреп һәлак булдылар. Чаллы белән Мамадыш арасында булды бу фаҗига. Мине 10 яшемә чаклы әбием тәрбияләде. Ул үлгәч минем бер сыеныр кешем калмады. Абыем сабый чакта вафат булган. Диттомга тапшырдылар. Хылкым, тискәрелегем, алдаша белем шуннан алган байлыгым. Дөрес, урта мәктәпне тәмамларга акылым җитте. Гафу ит сеңлем дип кенә әйтә алды. Тулы гаиләдә үскән, ятимлек газабын татымаган Нәфисә. Мөстәкыйль көн күрергә мөмкин дигән яшем җиткәч, ул йорттан китәргә туры килде. Рәхмәт хөкүмәткә. Бер кечкенә генә бүлмә бирде. Шул ук 18 катлы йортта җыештыручы булып эшкә урнаштым. Хезмәт хакы бик түбәндер инде анда. Анысына түзәр, тартып сузып булса да җиткерер идең әле. Тик мине ул йортта яшәүчеләр, бигрәк тә күршеләрем кабул итмәделәр. Бәлки сиңа шулай тыелган гынадыр? Юк шул. Начар җыештыра дип хәбәр таратыр өчен әле генә юып чыгарган идәнгә шүп чыгарып ташлый торган булдылар. Аякларын юри сөртмичә пычратып, чиста идәнне таптап йөрделәр. Иң аянычы, күршеләрем тынгысыз да, көнчеләр дә булып чыктылар. Нәрсәгә аңа бер үзенә аерым бүлмә, шундый фатирда без 5 кеше яшибез дип тавыш күтәреп туктаусыз музыка акырта, йокларга бирми дип участок полициясын эшертеп, торагымны тартып алу эшен башлап җибәргәч, бер абзый: "Бүлмәңне прихватизировать иткәнче приватизировать итеп куй" дигән киңәш бирде. Мин бит андый эшнең җаен белмим. Тегендә барып төртеләм, монда килеп бәреләм. ЖКХ-дан тиешле кәгазьләрне алгач, регистрация палатасында эшем бөтенләй тукталып калды. Тәрәзә янындагы урындыкка утырып яшьләремә тулы ирек бирдем. Шунда пөхтә генә киенгән 50 яшьләрдәге бер апа яныма килеп утырып, кулымның учына алды. Бик җылы гына исәнләшеп хәлемне сорашты. Елап утыруымның сыры шунда, яши торган бүлмәмне үземнеке итмәкче идем дидем. Ягъни приватизировать итмәкче идем. Барып чыкмый. Бер тәрәзәдән икенчесенә, өченчесенә йөрткәч, әле бит һәр кайсында чират, я бер кәгазь җитми, я кул тамгасын танып булмый дип куа торгач, соңыннан администратор баш катырып, эш калдырып йөрмә әле монда, ул бүлмә 10 елдан соңына синеке була ала дип бөтенләй өметнең тамырына балта белән чапты дип сөйләп киттем. Эй балакаем, синең хәлең бик мөшкел икән. Бездәге бюрократия кешене тере килеш гүргә бөкләп тыгарга гына тора. Сөйләүеңчә, полициядә явызлар ягында булгач, сине ул бүлмәңнән чыгарып ук ташлаулары мөмкин дип юатырга тотынды шул апа. Ышансаң, сиңа ярдәм итәргә тырышып карармын дип, ярдәм дә тәкъдим итте. Мин апаның алдына барып тезләнердәй булып, Аллаһны улылагандай табынырга әзер идем. Алайса, якыннанрак танышыйк. Мин Мөнирә апаң булам. Тәрәзә артында утыручылар акча, бүләк көтеп кенә утыралар. Кеше кайгысы юк ул имансызларда. Халыкның күпчелеге үз хукукларын белми. Мин бик күп бичараларга ярдәм иттем. Белемем буенча юрист мин. Күп еллар адвокат булып эшләдем. Иң четерекле, бәхәсле мәсьәләләрне йырып, уңай хәл итеп чыктым. Мактануым түгел, үзем белән таныштыруым гына дип дәвам иткән апаны күзне аска төшереп тыңлап утыргач, өскә күтәрелеп карасам, ул шул чаклы дәртләнеп, сүзләрен куллары, күзләре белән хуплап сөйли иде. Аңа ышанмаска мөмкин түгел. Сүзләрен шик астына алу уятсызлык булып тоелды. Тулы бите өчен кечерәк кыңгырт сыры күзләреннән җылы рәхимлелек бөркелеп торгандай тоелды. Кулакларында ярымай төшерелгән алтын алкалар торса да, муйнында затлы чылбырга тагылган тәрегә охшаган нәместәкәй генә бераз шик уятты. Хәзер бик күпләр бераз тәрене хәтерләткән алтын ачкыч тагып йөри. Шик мода санала дип Нәфисәнең кызны тынычландыруы булды, тегесе дәртләнеп такылдавын дәвам итте. Чәчләрен аксыл яулык астына чын дини татар карчыклары кебек җыеп кыстырып куйган. Аллаһ сүзендә еш кабатлады. Ходай Тәгаләнең берлеге бөтен диннәрне якынайта. Тик аның исеме генә төрле телдә төрлечә әйтелә. Гарәп, фарсы, төрки, татар телләрендә Аллаһның 99 исеме бар ди торган иде минем әти Мулла Нур карт. Үзен күрмәгәч, мин Мөнирә апаңа бәя бирә алмыйм. Бәлки алтын алкалары да синең кебек ышанучан бер бәндәнең кулагыннан аңа күчкәндер дип, Нәфисә сөйләүчегә ярдәм итеп җибәргәндәй булды. Нәфисә йоклаучысыз калып, миңгерәүләтелгән ятимә баланы хыял тавыннан җиргә төшерде.
Бер аферистканың бичараны төп башына утыртканын ул күптәннән аңлаган иде инде. Соң шуннан нәрсә булды? Әбиемнән утып калган сүз белән әйткәндә, мин аның сәдә ихласлылыгына тулысынча ышанып ялвардым. Мөнир апакаем, зинһар ярдәм итегез, мәңге онытмам. Миннән нәрсә кирәк дидем. Синең Мөнир апаңа ышануың бик җиткән. Бир миңа ЖКХ-дан алган кагазьләреңне һәм паспортыңны гына диде. Мәсьәләне хәл ителгәнгә санап, сөенә-сөенә бар кагазьләремне аңа, изге яклаучыма тапшырдым. Ул аларны энә күзеннән үткәргәндә өйрәнде. Тегесе җитми, бусы юк, бер имза ачык чыкмаган, артыннан күп йөрисе булыр дип, мәсьәләнең авырлыгына кат-кат тәфсилле басым ясады. Ходай Тәгалә без ташламаса, йырып чыгарбыз кебек. Тик әнә теге тәрәзәләр артында утырган күзле бүкәннәрнең күңелен йомшартырга шактый сәмән кирәк булачак. Булган акчаларыңны шыпырт кына минем янтаудагы кара сумкага төшер диде. Ни бар 15 мең акчам бар иде. 5 меңен элегрәк туплаган. 2-5 меңлекне кичә генә эш хакыма алган идем. Яңа табылган апам, бик аз булыр. Биразын үземнән өстәрмен. Сатып җибәрергә берәр кыйммәтле әйберең юкмы соң диде. Әбием истәлеге дип диттомда да урлатмаган, кадерләп тоткан саф алтын балдагым гына бар. Ул минем балавыз сыгуымны тыңлап та тормыйча, хуҗаларча кырыс кына. Китер балдагыңны. Ломбардка тапшырып карармын, алсалар. Калган акчасын үзеңә кайтарып бирәмен. Миңа кешенеке кирәкми, Аллам сакласын. Мин айдан артык мүкәләнеп, бер аршын җирдә алга җибәрә алмаган мәсьәленең булай җиңел хәл ителүенә, алтын балык тоткандай, сөенә-сөенә җылыга торган сары майдай ирдем. Без кайчан ничек күрешәбез? Сезне каян табарга була дип кенә сорарга кыюлыгым җитте. Иң куркытканы, иң соңгы минутта аның бу эш белән шөгыльләнүдән баш тартуы иде. Аның җавабы бик катгый булды. Сиңа бу тирәдә буталып йөрергә ярамый. Бөтен җирдә видеокамералар куелган. Әнә теге Эдельвейский битен күрәсеңме диде, ишектән урамга чыга-чыгышлый. Күрәм дидем. Шуның артында социальный столовый дигән хәерчеләр ашханәсе бар. 3 көннән соң кичке сәгать 3 белән 4 арасында мине шунда көт. Эшебезнең очына тиз генә чыга алмасам, сиңа шунда берничә көн кат-кат киләсе булыр. Ярый, мин киттем дип, аркамнан җиңелчә кагып кына саубуллашты. Сезне тагын каян табып була? Эй, адресыгызны әйтсәгез иде. Минем сорауларыма ул иреннәренә бармагын тидертеп, "Чш, бөтен яктан тикшереп күзәтеп торалар" дип җавап бирде дә, тиз-тиз атлап икенче тышкы ишектән чыгып та китте. Мин бушап калган пакетымны җыеп, урамга атылып чыгып, як-якка карадым. Изге апам бер кайда да күренмәде. Җиргә сеңгән әүлия диярсең. Менә инде 3нче көн көтүдән кайтмаган сыерны эзләгәндәй, сезне шикләндереп, аны эзләп йөрим бу тирәдә. Кызның паспортсыз, акчасыз нинди авыр хәлдә калганлыгының бөтен фаҗигасын күз аллаган Нәфисә 2 кулы белән битен каплап, "Балакаем, син бит ифрат әзерлекле алдакчы, Шомабикә кочагына үз ихтыярың белән кирип чумгансың. Диттомнан балалар чакма ташы кебек шомарып, тормышка җайлашып, теләсә кемне төп башына утырта торган булып чыга диләр. Ә син бигрәк бер катлы икәнсең. Сиңа тиле дисәң дә инде, кем инде беренче күргән кешегә паспорт белән фатир документларын тоттырып җибәрә. Чын татар апасы булганга ышандым. Алла сүзен җөмләсе сайын кыстырып сөйләгән кеше дә алдагач, тагын кемгә таянырга буласың?" Регина үз хәлен, чарасызлыгын аңлап, "Паспортны югалдым" дип гариза язып, яңасын алып була кебек. Син икенчесен юнәткәнче, беренчесе белән күпме кредит яисә адым сайын тәкъдим итеп торган быстрый деньгидан күпме акча алып була. Аяз көнне кинәт яуган яшенле яңгыр кебек каршысына калыккан бу кызны, "Тамагыңны туйдырдым, әйдә үз җаеңны үзең кара инде" дип чыгарып җибәреп тә булыр иде. Биткәнмени мондый бәхетсез җаннар. Һәммәсенә ярдәм кулы сузып, табиблар әйтмешли, комадан чыгарырга гомерең җитмәс. Мондый йомшак хылыклы, ышанучан баланы әле бер тапкыр гына алдамаячаклар. Икенче яктан, бәла һәр кайсыбызны сагалап кына тора. Менә ул үзе дә бәхетемне таптым дип, аяз күк йөзе кебек ачык зәңгәр күзләренә гашыйк булып, тәмле теленә алданып, Ришатка иң олы бүләген, паклыгын бирде. Ә ул эчкече булуы гына җитмәгән, Гиннес китабына тәкъдим итәрлек атак рәсәндә икән. Нәфисә инде, уллары да тугач, үзең сайлаган язмыш дип тешен кысып түзде дә рәсми аерылышты. Ире бу хәлне гадәти бер тамаша дип кенә кабул итте кебек. Шуннан соң да бар милкәте 7 зәңгәр күзе булган ир 3 тапкыр өйләнеп,
3 тапкыр буйдаклык рәхәтен кичерде. Авызына әче су эләккән сайын, әйдә яңадан кушылыйк та авылга китик, анда минем әтидән калган йорт та бар дип телефоннан интектереп бетерде. Иратта психологик сиземләү барыбер көчлерәк. Исерек баш булса да, иң авырткан, иң үкенечле халәтне белә. Үзеңә кортлар алып бирермен, умарталык ачып җибәрербез дип кытырта. Аның белән сөйләшеп тә тормас иде. Нинди генә кеше булмасын, ул бит бердән-бер улының атасы. Кешене тәнкыйтьләве, киңәш бирүе җиңел, капчык яисә бүрәнә ташу, утын кисүдә түгел. Ә үзеңә язмыш шундый сынау җибәрсә, я югалып каласың, я киләчәгеңне оттырасың. Гап-гади гаиләдә бакалы, йыланлы, серле күлле башка татар авылларыннан берни белән дә аерылып тормаган Кара күл кызы Нәфисә белән булган хәл шуның ачык мисалы. Ата-ана милли җирлек тәрбиясе. Чал гасырлар аша килгән геннар тәэсире белән бер рәттән кешене яшәргә тормыш үзе өйрәтә икән. Тулы гаиләдә эшләп үсте Нәфисә. Йорт тулы малларга күлдән чиләкләп, көянтәләп су ташыды. Кул пычкысының бер башыннан тотып утын кисүне, бүкәнне бастырып куеп, балтаны баш очыннан ук уйнатып, әтисе шикелле кизәнүне дә авыр гамәлгә санамады. Буш вакытында аның иң яраткан шөгыле әтисенең умарталары янында утыру. Кортлар тормышын, үзара мөнәсәбәтләрен күзәтү иде. Кемдер яшь чакта артист, җырчы, язучы, галим, табиб, төзүче буларга хыялланса, Ходай Тәгалә табигый чибәрлегенә өстәп чаялыгын да кызганмаган Нәфисәгә. Урта мәктәпне тәмамлауга, үзен бары тик умартачылыкка багышларга карар кылды. Ата-анасы кызларының бу теләгенә каршы килмәде. Башка юнәлештә укырга теләсә бер кайчанда соң түгел дип Нәфисәгә фатихаларын бирделәр. Умартачылык курслары гөрләп эшләп килгән хуҗалык алардан ерак түгел дип шунда укырга керде. Ошбу курсларда укучыларга әүвәл читтән, хәтта кайсыдыр үзәктән килгән лекторлар назари белем бирделәр. Аннары хуҗалыкта эшләүчеләр гамәли дәресләр үткәрде. Уку кызыклы иде. Кортлар турында сәгатьләр буена тыңласа да туймады ул. Нәфисәне аеруча үзенә каратканы, күңеленә хуш килгәне һәр вакыт хакыйкать яклы ана корт иде. Ул шундый зур күч, балалары, оныклары белән оста дирижер шикелле җитәкчелек итә. Ялкауларны әрли, чиметеп тә ала, уңганнарны хуплау әмәлендә таба. Нәфисәнең дә менә шулай күп балалы ана корт буласы килде. Әмма ана корт вазифасын үтәү ифрат катлаулы вә четерекле булып чыкты. Агым суга җайлашып бара белмәсәң, аңа каршы йөзүе ай-һай кыен икән. Умартачылык хуҗалыгында укуның, эшләвенең 2нче елында ук ифрат зур сынау үтәргә туры килде аңа. Бу дөньяда һәр шәй, хәтта яраткан һөнәрең эчендә түлисе икән шул. Мәңгегә хәтерендә калырлык һәм кешеләрне тирәнрәк аңларлык бер хәл аны иң беренче һәм иң яраткан эшеннән китәргә мәҗбүр итте. Бал айырткан тантаналы көн. Иртәдән тегесе кирәк, монысы җитми дип йөгерешеп йөрүләр. Үзләре дә бал кортларына охшап куйдылар. Шау-шулы бәйрәм оештыруның хикмәте бар иде. Районнан тикшерүче бик тәкәббер, җитди вәкил килеп төште. Элгергән алмадай балкып торган йөзле, зифа буйлы Нәфисәгә үзен Госман абый дип тәкъдим иткән әфәнденең күзе төште. Бераз салып та алгач, яныннан үтеп барган кызга җәһәт кагылып куйгалады. Аяк үрә, тост әйтүләр, мактау-мактанышулар тәмамланыр алдыннан, җаваплы иптәш кызның алсу колагына серен дә ачты. Шыпырт кына минем машинага чыгып утыр, ул әнә теге почмакта тора. Яшәгән авылыңда төшереп калдырырмын. Нәфисәнең сезнең арттан җыештырасы бар. Мин әле тиз генә кайтмыйм диюенә карамастан, бәйләнүен дәвам итте. Үстерү, зур кеше ясау турында вәгъдәләргә барып җитте. Кунакның күзләре шул тарафта булса да, 2 зур пыяла банка, алюмин фляшканы машинасына куюларын күрмәмешкә салышты. Өлкән умартачы, гомерен шунда уздырган, күпме күргән Ибраһим абыйсы, әлбәттә инде кызны кызганса да, эш матавыклары аның өчен кыйммәтлерәк иде. Артык төче тавыш белән, Нәфисәкәем, юл җае бит, алҗыгансың да инде, бик мул ямле өстәлне әзерләүдә синең өскә төште. Утырып кайт абыеңның машинасына. Авылда төшеп калырсың, дигәндә күзләрен читкә буруын кыз сизми калмады.
Үгетләүләрнең ахыр юнәлешен, нәтиҗәсен аңламаслык түгел иде Мулла Нур абый кызы. Ибраһим абыйсы Нәфисәне читкәрәк чакырып, шикләндергеч төшче, баллы тавыш белән бу мәсьәләгә үз мөнәсәбәтен аңлатты. Нәфисә кызым, үзең күреп торасың, беребез дә гөнаһсыз түгел. Балны да читкә җибәргәлибез. Госман абыең бик үчле кеше. Бер ябышса кандала кебек каныңны эчеп туймыйча туктый белми. Ә минем әле 6 баланы аякка бастырасым бар. Аны кисәтермен, ул кыз кеше. Син анардан артыгын таләп итмә, тирәнгә кермә диярмен. Без яшь чакта үпкән кычкан җилгә очкан ди торган идек. Шул мизгелдә Нәфисә күңелендә кеше итәге белән утлы күмер җыярга әзер Ибраһим карт район түрәсенә үз кызын утыртып җибәрер иде микән дигән фикер туды. Әйе, тормышның бу як кыйбласы да бар икән. Ярдәмгә әнисенең сүзләре килде. Берәр явызы куркытыпмы, ялган вәгъдәләргә күмепме бәйләнсә, карышып, бәхәсләшеп вакыт уздырма. Әнә теге якта соңгы йортны яисә юан имән агачын күрәсеңме? Шунда көтеп тор. Тик килермен, сүзен әйтмә, чигенергә ара калдыр дип вәгъдә бир дә, үзең икенче якка шыл. Тәнең үзеңнеке, сатып алган, урлаган әйберең түгел. Беркем дә дәгъва белдерә алмый ди торган иде әнисе. Кызы бәлиг булгач, анасының еш кабатлый торган сүзләре килт итеп исенә төште. Ул шулай эшләргә дә булды. Мин әле кыз бала дип бәхәсләшеп тормыйча, Нәфисә шул алымны кулланды. Район вәкиле, иртәгә үк хатынны куып чыгарам, сиңа әйләнәм, үзеңә бер күз салуда гашыйк булдым дип сайрый башлауга, ярый, мин риза, тик кешеләр карап торганда, сезнең машинага чыгып утырсам, дөрес аңламаслар. Алар белән яшисе, эшлисе бар. Умарталыкны узып бераз баргач, электр баганасы тора. Шунда көтегез. Госман әфәнде алтын балык тоткандай сөенечен яшерә алмыйча. Ибраһим Шәйхметович, сезнең умарталыкта барысы да тәртиптә. Мин җитәкчелеккә шулай дип доложу. Күчтәнәчегез өчен зур рәхмәт. Мин киттем. Берегезне дә утыртып тормыйм, ашыгам, диде дә газ биреп озатучыларны зәңгәр төтенгә күмеп, бәхетле елмаеп күздән югалды. Нәфисә дә караңгы төшә, мин дә киттем дип, барысы белән тиз генә саубуллашты да, кече капкадан чыгып, урманга кирип чумды. Бу бәйләнчек абзыйны алдап, тиз генә котылдым дип уйласа да, иртәгә үк җавап тотасы, аңлатасы исенә төшкәч, эсселе суыклы булып китте. Бизгәк тоткандагы шикелле калтырана башлады. Җир гөмбәзен тоташ караңгылык пәрдәсе каплагандай булды. Ниндидер җан иясе коры чыбыкларны кыштырдата аңа якынлашкандай тоелды. Урман ашагына авылга кирип булмый, олы юлга чыгарга кирәк. Карак кебек як-якка карана аяк очларына гына басып, такырга атлауга, күзенә ул утырып кайтырга тиешле машина күренде. Хуҗасы шул тирәдә. Тирә-якка каранып йөренеп тора. Мәҗлистә утырганда ягымлы, ыспай гына тоелган Госман хәзер аңа киек атарга йөргән явыз аучы булып күренде. Кыз янәдән урман эченә кирип китте һәм караңгы төшкәнче киселгән агач түмгәгендә утырды. Күктә анда-санда йолдызлар күренә башлап, йокыга толган җиһанга ай нурларын сирпи башлагач кына бар көченә авылга йөгерде. Фатирда торган Сәлимә әби йортына атылып кирде. Йөрәге сикереп чыгардай булып дөп-дөп итеп тибә. Җитмәсә йорт хуҗасы: "Кызым, бал айырткан көнне авыз итәргә күчтәнеш алып кайтырмын дигәнең", дип башын катырды. "Иртәгә бикәем, бүген кунаклар күп килгән иде. Тулы банка өстәлдә калды. Насип булса иртәгә алып кайтырмын", дип зәрлекләүчедән качып кытылырга теләгәндәй, башы белән юрган астына чумды. Төнлә температурасы күтәрелде. Тәне бала вакытта кызамык чыккандай кызышты, башы чатнады. Сәлимә әби мәтрүшкә чәе эчереп, төн йокламыйча янында утырды. Икенче көнне эшкә бара алмады. Өченче көнне килешкә умарталык янында полиция машинасын һәм тыз-быз йөреп торучы ят кешеләрне һәм шулар янында балтасын суга төшергән кешедәй басып торган картаеп киткән Ибраһим абыйсы күзенә чалынды. "Исәнмесез" дигән мөрәҗәгатен берәү дә кабул итмәде. Әйтерсең лә алар каршысында җинаятчы басып тора иде. Умарталык мөдире кызны бер читкәрәк дәшеп алды да: "Бу адәмнәр, тикшерүчеләр, бирегә синең аркада килеп тулдылар. Госман Фаязович үпкәләп киткән һәм иң явыз ревизорларны җибәргән. Хәтта 2 банка балны да мин күрмәгәндә багажникка куйганнар. Ришвәтчеләр эшли икән анда. Барысын өтермәгә озатырга кирәк", дип кычкырган. Шул вакыйгадан Нәфисә бер хакыйкатьне күңеленә киртләп куйды.
Ул кемнеңдер абруен күтәрү, икенчесенең җинси азгынлыгын канәгатьләндерү корбаны итеп сайланган булган. Шул вазифаларны үтәмәгән өчен аның биредә укырга да, эшләргә дә хакы юк. Умартачылык һөнәренә зур нокта куелды Нәфисә туташ өчен. Ибраһим абыйсының үпкәләгән, хәтта рәнҗегән тавыш белән әйткән: "Безгә иң кирәк кешенең машинасына утырып кайтып, бер кочаклатып үптерсәң, бер җиреңдә кимемәгән булыр. Безгә бу бәла дә килмәс. Хит монда, хит башка җирдә үсеп тә киткән булыр идең" дигән сүзләре йөрәгенә утлы тимер булып кадалды. Ул да бит Ибраһим абыйның кызлары кебек үк ата-ана тәрбиясендә үскән кадерле бала. Бераздан күңелендәге гарләнүне ачу алыштырды. Әни өчен минем белән бергә эшләгән, укыган кызыгыз өстәл әзерләшүдә катнашты да юкка чыкты. Бик тә кирәкле кешегезгә аны утыртып җибәрсәгез дә була иде. Ифрат тыйнак, ягымлы Нәфисәдән мондый сүзләрне көтмәгән Ибраһим тәмам югалып калды. Тотлыга кирәкле сүзен әйтә алмый торды. Фу, тәүбә диген. Ул бит минем кызым, как можно? Нәфисә аңлашылды диде дә, документларны соңрак кирип алырмын дигән карарга килеп, кием салымын, җайлы туфлиләрен бер кечкенә чыптага тутырды һәм барысы белән кул изәп кенә саубуллашып, Казанга апасы Гөлшат янына юл тотты. Әтиләренә умарталыктан китүе турында әйтми торырга булды. Элекеге эшеннән куылган кешене сәбәбен сорап та тормый, хәтта якын туганнары да кылаш җәеп, шатланып каршы алмый. Ярый әле олы апасы акны карадан айыра белә. Бәхетең бар икән. Мин бүген театрга эшкә килгәндә бер танышымны очраттым. Ул кооператив институт карамагында 1 еллык хисапчылар һәм поварлар курсы ачыла. Кызымны шунда урнаштырам. Курсларны уңышлы тәмамлаганнарга үзләре үк эш урыны билгелиләр икән. Ике дә уйлап торма, документларыңны тупла да, дуй шунда. Әтия нигә әйтмичә торырбыз дип чыгарып җибәрде. Нәфисә сынатмады. Җанын биреп укыды һәм 1 еллык курсларны 5-легә тәмамлады. Сайлап алырга хәтта берничә урын тәкъдим иттеләр. Карт-кырга, пенсионерларга, акчасыз үксезләргә ярдәм итәргә була дип, ул социальный столовый дигәнендә тукталды һәм үкенмәде. Кешеләргә игелек кылу аның күңеленә, рухына ана сөте белән сеңдерелгән иде. 10 яшьлек Рәфигын татар гимназиясында уку өстенә түләүле музыка, рәсем мәктәпләренә йөртүләре генә җитмәгән. Үзе теләп, бер белмәгән, күрмәгән апага бар мөлкәтен тапшырган Регина эчендә җаваплылыкны үз өстенә алды. Әти-әнисе кушкан исеме Рәхбәр булган, әйтергә авыр дип диттомда Регинага әйләндергәннәр. Аннан чыкканда бар кәгазьләрен яңа исем белән тутырганнар. Анысы нәрсәгә кирәк иде инде? Ашхана янында Мөнирә апасын эзләп йөрер дә югалыр иде. Күзен күрмәсә, йөрәктән чыгарып атуы да җиңел диләрме әле? Юк шул, булдыра алмады. Әти-әнисенең мәхәббәт җимешләре Нәфисәкәйләренә чит-ят кешегә дә михрибанлы, ярдәмчел бул. Башкалар әйберенә юлда аунап ятса да кагылма. Аны алсаң, үзеңнекен күбрәк югалтырсың. Никах укытып, өйләнешкәнче иратны якын китермә дип, тукран төсле тукылдап торулары үзен сак булырга өйрәтү өстенә, бәла казага тарган кешегә ярдәм кулын сузарга кирәклеген исенә төшереп торды. Барлы юклы акчасын, әбисенең яткарын гомерендә беренче тапкыр күргән шома психолог түтигә тоттырып җибәргән мескен балага ул да ярдәм итмәсә, кем аңа җылы кулын сузар? Ул үзен киңәше, шәхси тәҗрибәсе белән Регинага әхлак дәресләре бирергә лаеклы ана кырт дип тәхис итте ахрысы. Кыскасы, тәүге табышкан, танышкан көннән Нәфисә үзен берәү дә кушмаса, сорамаса да, табылдык кыз өчен җаваплы дип саный башлады. Башка вакытта үзен артык йомшак күңеллелеге өчен әрләсә дә, ошбу адымын эчтән дә, тыштан да хуплады. Йөрәк пәрәсе Рәфигы шундый авыр хәлгә төшсә, аңа ярдәм кулы сузучы, игелекле кеше табылмас микән? Тик ул вакытта Регинаның үзенә һәм Нәфисә тирәсендәге күпме кешегә нинди мәшәкатьләр тудырасын берәү дә күрәзәлек итә алмады. Ашханәдә тамагын туйдырганнан соң, ул Регинаны үзләре янында игелекле эштә калдырырга булды. Хәзер шунда шыпырт кына утыр, мин директор янына кереп, сине үзебезгә эшкә күчерү турында сөйләшеп карармын. Ашхана директоры Марфа Петровна Нәфисәне кулы чиста булганы, аш-суга осталыгы һәм һәр шәйдәге гаепне күрә белгән, язу-сызуга маһирлыгы, ай сайын алышынып торган кунаклар белән уртак тел таба алуы өчен хөрмәт итә, ашханәнең таянычы дип саный иде. Нәфисә керә-керешкә үк: "Марфа Петровна,
Мин сезгә зур үтенеч белән килдем әле. Туганнан туган сеңлем эшсез калган. Җитмәсә трамвайда паспортын да урлаткан. Зинһар ярдәм итегез диде. Гомерен сәүдәгә, аш-су өлкәсенә багышлаган күпчелеккә хас булганча, таза гәүдәле, тулы битле, киң күңелле директор елмаеп җавап бирде. Бездә буш вакансия юклыгын беләсең? Эшсезлек заманында урын ачылуга әллә ничә теләүче килеп чыга. Телефонны алырга куркып торасың. Аннан хәйләкәр генә елмаеп истәп куйды. Сеңлеңә ставкаңның яртысын бирергә ризамы? Үзенә яхшы мөнәсәбәтне белгән Нәфисә соңгы сорауга уңай җавап көтелмәгәнне тәгаен аңлап, әлбәттә риза дигән булды. Җай чыкканда һәр түрә үзенең бәясен, абруен күтәреп, сораучыны бурычлы итеп калдыру форсатын ычкындырмый. Синең үтенечне исәпкә алып, райсовет белән сөйләшеп, кухня белән зал арасында йөрүче итеп алырбыз. Аңлаганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Шактый вакыт узганнан соң гына Нәфисә залда пәйда булды. Сүзне кыска тотты. Иртәгедән безнең ашханәгә әлегә савыт-саба юучы, җыштыручы булып чыгарсың. Зур бәхетсезлеккә очраган минем туганым дип алдап, ялынып ялварып кына күндердем. Минем ышанычны акларга туры килер сиңа. Хезмәт хакы зур түгел, хит тамагың тук булыр. Бүген үк полициягә паспортыңны урлаулары турында нигезле гариза кертеп бир. Югалткан әйберләрең турында эштә берәүгә дә ләммим. Эшкә иртә килсәң, күрмәсләр. Иртә китсәң, беренче очракта хезмәт хакыңнан тотып калырлар. Икенчесендә, безнең ашхана сезнең ярдәмгә мохтаҗ түгел дип, ишекне борын төбеңнән шапылдатып ябып куярлар. Шуларга тагын өстәп куйды. Син инде Регина үзеңне ятимә, диттом баласы дигәч, бер алдыңа, бер артыңа төшеп балакаем, син күпне күргәнсең дип кызганып, кубызыңда биеп, аркаңнан сыйпап торырлар дип уйласаң, бик каты ялгышасың. Мин элек умартачылыкка укып, шунда эшләп тә алган идем. Ана кыртның балаларын җыеп, уңганнарын иркәләп, ялкауларын шелтәләп, чиметеп алу турында институтлардан килеп сөйләгәннәре, үзем күзәткәннәре дә хәтердә. Сиңа нисбәттән мин үземне ана кырт итеп сизәм. Фамилияләребез дә якын икән. Син Закирова, мин Зарипова. Регина Нәфисә апасының вәгазеннән туепмы, кызыксынып кынамы? Ни өчен яраткан эшегезне алыштырырга булдыгыз дип сорарга җөрьәт итте. Ул балакаем, гыйбрәтле бер тарих. Җае чыкканда бер сөйләрмен әле. Синең шикелле яшь, чибәр, тәҗрибәсез идем. Шулай да оста куелган капкыннан кытылуның дөрес юлын сайлаганмын дип, үземне мактап туя алмыйм. Дөресен әйткәндә, тормышымның ул чырын искә төшереп торасы да килми. Әйдә әле, әүвәл синең шәбәләнеп беткән төеннәреңне чишү юлларын эзлик. Тырышкан табар, ташка кадак кагар дигән шикелле, акрынлап Регинаны җәмгыятьнең тулы хокуклы әгъзасы булуына ирештеләр. Штраф түләп булса да паспортын алып, башка рәсми кәгазьләрен рәтләүдә әллә ни кыенлык кичермәде апа белән сеңел. Ә менә үзе уйдырма булса да, чишү кыенрак бер мәсьәлә аларны борчып торды. Хикмәт шунда иде. Регинаның көнче күршеләре полициягә яшь кыз гел музыка кычкыртып, ирләр ташып тынычлап яшәргә ирек бирми дип шикаят язганнар. Армиядан кайтып берничә ел элек кенә полициядә эшли башлаган шул участок өчен җаваплы Рәмзи Муратов бу эшкә бик теләп алынган. Кызны фатирдан чыгарга ярдәм итсә, табышның иң зур өлеше аңа тамачак дип ышандырганнар. Камыт аяклы, шактый тулы гәүдәле, бу оешмага очраклы эләккән кешеләргә хас булганча, бөердән сөйләшә торган җаваплы кеше белән уртак тел таба һәм бәлеш пешерә алмагач, Нәфисә аңа тәэсир итәрдәй оешмалардан таныш белешен, таяныр кешесен эзли башлады. Ходай яраткан кылына, чыгарып куяр юлына дип матур сүз өчен генә әйтмиләр икән. Гел эш белән улым, әти-әни дип яшәп, күптәннән дөньяга чыкканы юклыгына үзенә үзе үпкәләп, Сәйдәш исемендәге сарайда уза торган Рәшит Вахапов фестиваленә билет юнәтте Нәфисә. Концерт башланганчы, беренче катта вакыт уздырганда үз бәяләрен белеп сөйләшеп торган кешеләр төркемендә берсе аңа таныш кебек тоелды. Гәүдәгә киңәеп, чәчләре кыйыла башлаган булса да, шаян күзләре, үзенә тартып торган елмаюы шулук. Урта мәктәпне бергә тәмамлаган Тимер Госманов түгелмесең ул? Университетның хукук факультетын тәмамлап, кайсыдыр җитди оешмада эшләгәнлеге турында ишеткән иде. Соңгы сыйныфта укыганда алар бер мәлне якынайып дуслашып та китте. Нәфисә ул чорда бик кыргы иде әле. Чын-чынлап үбешмәделәр дә кебек. Йөрәге аңына буйсынмыйча дөп-дөп тибеп, син бит аны яраткансың, нигә шул мөмкинлекне югалттың, тормышың бөтенләй башкача булыр иде дип үпкәсен белдерә кебек.
Нәфисә үзен чая, үткен, заманча фикерләүче хатынга сынаса да, урманда адашкан кешедәй урыныннан кузгала алмыйча торды. Аппак күлмәгенә галстук таккан, алтын балдаклы, кара туфлиле үзара гәпләшеп торган ирләр арасына ничек барып кысыласың? Шул мәлдә гаҗәп бер хәл булып алды. Тимер әллә нинди эчке сиземләве белән Нәфисә катып калган якка борылды. Һәм үз күземә үзем ышанмыйм дип ах итеп, тиз-тиз атлап килеп җитте дә, йөгереп барган атны авызлыклаган шикелле шып туктап калды. Нәфисә, синме бу? Мин шикелле? Тимер, исәнмесез? Ни өчен сез? Без бит әле һаман мәктәп усагы янында кочаклашып саубуллашкан балалар. Күпме вакыт узган? Минем улым инде яшүсмер. Мине тагын бер үпсәң, ирнеңне тешлим дигән идең. Шул мизгелдә Нәфисәнең киеренкелеге югалды. Ул көлеп, бу һөнәрем үземне саклауда ярап куйгалый диде. Тимер Нәфисәнең беләгеннән назлыгына тотып, читкәрәк алып китте. Беләсеңме, Нәфисә, мин беренче мәлне хәтта өйләнгәч тә синең белән саташтым. Хатыным Фәнисәне Нәфисә дип уяткаладым. Кызыбыз хакына гына гаиләбез сакланды. Нәфисәнең үзендә дә мондый җылы истәлекләргә бирелүе рәхәт һәм күңелле булса да, алда торган бурыч аның миен бораулады. Гафу ит, Тимер, сез кайда хезмәт итәсез? Тагын сез. Баш повар булгач, бигрәк рәсми мөрәҗәгатькә өйрәнеп беткәнсең. Каян беләсең? Прокуратура барысын да белергә тиеш, бигрәк тә төннәрен йокыны качыра торган кеше турында. Шулай истәлекләргә бирелеп кенә киткәннәр иде, концерт башланырга кыңгырау яңгырады. Нәфисә ашыга-ашыга. Тимер, телефоныңны бирсәң иде, бер йомыш чыгып тора. Әлбәттә, диде Тимер һәм көлемсерәп өстәде. Теге вакыттагыча усак төбендәгечә кылансаң, бер мәсьәләңне дә хәл итәргә алынмаячакмын. Тәртибемә төзәтмә кертергә туры килер дип, кулы белән изәп Нәфисә залга кирип китте. Менә шулай Нәфисә яшьлек мәхәббәтенә кайтты. Ул аны җил давылдан, ышкынып йөрергә яратучылардан да, участок полицейскийнан да коткарды. Нәфисә Регинаның 16-нчы каттагы бүлмәсендә шәйләп, автобус йөртүче Гаваз ширепләре бушаган урындыкны рәтләп маташканда, Регина бүлмәсендә бер ир белән хатын ишеп утыралар дип кемдер хәбәр итеп өлгергәнме, чираттагы тикшереп йөрүе булдымы, ишеккә кагып та тормыйча, хуҗаларча эре-эре атлап, зур йомры башлы, кыска муенлы, кәкре аяклы җирле полиция хезмәткәре килеп керде һәм хуҗаларча түргә узды. Аның "Сез кемнәр буласыз?" дигән соравы Нәфисәнең шигәсенә китереп бәрде. "Сезнең ни эшегез бар? Иптәш кызыбыз янына килергә дә полициядән рөхсәт алырга кирәкме хәзер? Безне тентергә җыенасызмы? Прокурордан санкциягыз бармы?" дип чатнатып сорауга сорау белән җавап бирде ул. Мондый акыллы кыюлыкны көтмәгән лейтенант бер мизгелгә югалып калса да, үзенең кем икәнен исенә төшереп, һөҗүмгә күчте. "Беләсегез килсә, участок полицейскийның килгән-киткән кешеләрнең документларын сорарга хакы бар. Хәзер белешәбез", диде дә Нәфисә Тимернең телефонын җыйды. Алло, прокуратурамы бу? Тимер Госмановны мөмкинме? Әйе, бу мин, Нәфисәкәем, кем тия дип, Тимернең тәмләп сөйләшергә исәбе бар иде дә, Нәфисәне бүлдереп: "Гафу итегез, мин сезгә бер ятимә иптәш кызым бар дигән идем. Аның хәлен белергә килгән идек. Участок полицейский бәреп керде дә, безнең паспортларны тикшерергә җыена", диде. "Бирегез әле аңа трубканы." Әле генә үзен генерал шикелле тоткан лейтенант аркасын турайтып, хәтта кәкре аякларын җыебрак куйды. "Вас слушает участковый полицейский лейтенант Муратов. Это беспокоит первый помощник прокурора района майор Усманов. Почему людям мешаешь общаться?" "Никак нет, товарищ майор. Йөгереп тамагым кипте дә, су эчәргә генә кергән идем." "Ярый. Анда минем туганым Закирова Регина яши. Возьми под свой контроль, аны рәнҗетмәсеннәр." "Так точно." Участковыйның элекке көчле яңгырау тавышы басынкы йомшак чыга башлады. Чөнки алар үзләрен дөньяның кендеге дип санаса да, өстәгеләрдән куркып яшиләр. Үз хукукларын белмәгән гаипле кешеләр сыман тоталар. Трубканы үз кулына алып, Нәфисә лейтенант Муратовны иң игелекле, гадел, ярдәмчел, җаваплы кеше дип мактап, тегенең күңелен күтәрде. Бер катлы егет кәмитнең алдан ук әзерләнгән кулакка токмаш элү икәнен сизми дә калды. Өстәлгә Гаваз кыстырып килгән затлы шишәдә чыгып утыргач, погонлы түрәкәй эш сәгатендә эчмим дип ялындырган булса да, 10 минуттан 4 тула дигән аргумент аны шандырды. Бераз утыргач, җаваплы кешенең чын дус һәм кайсысыныңдыр якташы да икәнлеге ачыкланды.
Шуртанны булай гына кулга төшереп булмаганны аңлаган күршеләре дә тынычланып калгандай булдылар. Фатир мәсьәләсе уңай хәл ителсә дә, ятимә кызның утлы табада биисе көннәре әле алдарак булып чыкты. Беренче мәлне үз янына эшкә урнаштырганга Нәфисәгә рәхмәтле иде Регина рәхбәр. Балалар йортында алган белеме төрледән-төрле эшләрне башкарырга маһирлыгы ярап торды. Нияте киләсе елга институтка ук булмаса да, берәр җиңел сәнәгать техникумына кереп, төпле белгечлек алу иде. Нәфисә плита янында басып торганда, яисә ризыкларны тәлинкәләргә салып биргәндә дә үзен җаваплы кеше санап, читтән сынабрак торса да, Регинаның эшенә катышмаска тырышты. Киңәшләрен үзендә калдыруны кулайрак күрде. Нинди кыз ул? Холкы, фигыле нинди? Кайсы якка тартым? Регинаны күбрәк йомышчы кыз кебегрәк йөрттеләр. Илкәннәрнең бәрәңгәрче, чигендерене ю, макаронны үлчәп сал, карабыдайны чистарт, онны илә кебек фәрманын үтәп, ашхана буйлап йөгереп йөрүен белде. Кызның эшкә сәләтен, тырыш булуын бәяләп, Нәфисә аны үз янына алды. Анда да рус балалары йортында үскән ятимәне өчпочмак, гөбәдия, кыстыбый, тукмачлы аш кебек милли ризыкларга өйрәтергә, мәхәббәт уятырга тырышты. Бу шөгыль кызның күңеленә хуш килсә дә, адәм баласының таләпләре гаҗәеп күп шул, төпсез кое төсле. Нәфисә Регинаның тиз арада кул астына кереп, коллективта үз урынын табуына шикләнмәде. Аны борчыган адәмнәр күршеләр иде. Халык мәкале өй төзергә урын эзләгәнче, күршеңне сайлады. Социальный столовыйның урыны бик җайлы, тыныч иде. Әмма тиз арада бер бимаза килеп чыкты. Күршедәге ярым ташландык бинаны әллә каян килеп чыккан азариләр сатып алдылар да, аны тиз генә ипкә китереп, яңа корылмалар төзеп куйдылар. Шашлыкханә бик тиз эшләп тә китте. Аның эчендә, урамдагы өстәлләрдә бөтенләй яңа төр халык күңел ача башлады. Ул тирәдә берәр вәсим хатын-кыз күренсә, ачык ишектән кара, сыры мыеклы, мәхәббәт борынлы, майлы бармаклы берсе чыгып, «Заходи, дорогая, густим будешь» кебек гыйбарә даими ишетелеп, арзанлы кармакка эләгүчеләре дә табылып торды. Япь-яшь Регина шундагы кара мыекларның мул вәгъдәләренә алданып, карап булмасмы кебек сорауның Нәфисә күңелен бимазалавы табигый иде. Әлбәттә, үткен күзле күршеләр кызның яшьлеген бизәп торган сыгылмалы билен, кысан күлмәкне киңәйтергә омтылгандай тыгызланган күкрәкләрен, төс аякларын Мөнирә апасын көтеп урамда йөргәндә үк күз уңына алып, инде ашханәдә эшли башлагач шашлык, манты, пылау тәмләп карарга чакырган булып, аңа игътибарны бермә-бер арттырдылар. Беренче айларда тормышы күпмедер күләмдә җайга салынуга шатланып, бәхтияр булып эшләп йөргән Регина бик тиз үзгәрде. Хезмәт хакы бигрәк аз дип зарлана башлады. Адәм баласы теләсә нинди авырлыкларны җиңә алса да, акча кытыртуына каршы торырлык тәкать аңа бирелмәгән. Регина Нәфисә апасының ошбу адымын хупламаячагын, нәрсәләр әйтәсен чамалаганга, аңа белдермичә генә Марфа Петровнага эштән азат итүне сорап гариза кертеп бирде. Әлбәттә, директор әхлак уку мөмкинлеген кулланмый каламысың? Нәфисәне келәмгә бастырып, син аны туганым дигән идең, димәк, сезнең нәселегез акчага хырыс дип тойган шәрләде. Җаны теләгән йылан ите ашаган дип, аның ышанычын аяк астына салып таптаган кыз белән аңлашып утыру, әрләшү дәрәҗәсенә төшмәскә уйлаган иде дә ханым. Барып чыкмады. Тегесе баскыч янында көтеп алып, үзе сүз катты. Нәфисә апа, мине дөрес аңлагыз зинһар. Монда хезмәт хакы бигрәк түбән. Минем заманчарак киенәсем, ясанасым килә. Сезгә дә бурычларымны түлисе бар. Күрше шашлычныйга мине 3 тапкыр артыграк эш хакына кухняга өлкән повар ярдәмчесе итеп чакырдылар. Үзеңә кара инде. Син шуны бел. Зур хезмәт хакы түләр өчен генә эшкә алмаганнарын аңларлык кына башың бардыр. Үпкәләштән булмасын. Минем өчен син бүгеннән киселгән икмәк телеме дип, кыз белән кырыгына саубуллашты. Үги бала асрасаң, авызың борының кан булыр дип белмичә әйтмәгәннәрдер борынгылар. Ә син, иптәш Зарипова, күбрәк үз балаң, ата-анаң турында кайгырт. Кысыр хәсрәт белән баш катырып йөрмә дип күңеленә киртләп куйгандай булды. Тормыш бирәсе галәмәтләрдән киемеңә ябышкан чүпне алып ташлагандай гына котылып булмый икән ул. Нәфисә, аның гыманынча, җилбәзәк кыз булып чыккан Регина белән очрашмаска, хәтта тагын шундый бер мәхлукка юлыгырмын дип бик ихтыяҗ булмаганда
урамга да чыкмаска тырышты. Мәгәр Худайның бер бирмеш көнендә өенә кайтырга чыкканда аны «Нәфисә апакай, туктагыз әле бер генә минутка» дигән яңгыравык таныш тавыш туктатты. 6-7 сыйныф балаларыныкы шикелле кечкенә кулларын былгый-былгый Регина йөгерә иде аның артыннан. Туктарга туры килде. Ни әйтсәң дә, бу якларда үзе урнаштырып калдырды. Йөгереп килүдән тыны кысылса да, йөзеннән, килбәтеннән бер килеп торган сөенечле хәбәр әйтергә ашыгуын аңлавы кыен түгел иде. «Нәфисә апакай, минем тормышымда олы вакыйга булырга тора. Шатлыгым белән уртаклашасым килә, якын апам белән. Сездән дә гәүһәр кешем юк бу дөньяда». Яшь, җитлеккән, тамагы тук кызның әүвәл күкләргә, айлар, йолдызлар янына күтәргән сөенече, соңыннан тирән чыңгылларга, дөньяви җәһәннәмгә ташлаячак көенече гашыйклык касафәте икәнлекне Регинаның йөзенә күз сирпүдә аңлаган Нәфисә сүзне юри башкага күчереп: «Ник шулай шаулыйсың? Әллә лотереяга машина аттыңмы? Үзеңне өлкән пешекче дәрәҗәсенә күтәрделәрме дисәм? Әйдә инде алайса, уртаклаш шатлыгың белән». «Юк, юк, апа, мин бер нәрсәдә ытмадым. Шатлыгым барысыннан да олырак, көчлерәк. Мин гомеремдә беренче тапкыр ихластан үлеп гашыйк булдым. Чын мәхәббәтнең нәрсә икәнен татыдым. Шашлычныда эшләүчеләрнең берәр сүзеңне кулга төшердеме? Котлыйм. Тәмле телләре, акча чәчәкләре, вәгъдәләре белән сине бигүнах баланы кулга ияләштерүләренә шикләнмәгән идем. Соңыннан чыгарып ташлаячакларына дип өстәмәкче иде дә, телен тешләп үзен тыеп кала алды. Нәфисәнең тавышында җирәнү катнаш кимсетү, кабул итмәү аһәңен тоеп, мәхәббәтеннән бихуш кыз апасын тынычландырырга ашыкты. Ул Азәрбайҗан булса да, башкаларга охшамаган, ифрат ягымлы итеп сөйләшә, кочагына алырга ашыкмый. Мәхәббәттә аңлашкач та, җилкәмнән генә кычып, иреннәрен минекенә җиңелчә генә тидереп алды. Язмышыбызда уртаклыклар күп икән. Минекеләр шикелле әти-әнисе аңа 5 яшь тулыр-тулмаста үлеп киткәннәр. Абыйсы монда алып килгәч кенә кешечә яши башлаган. Миңа гашыйк булганчы берәүгә дә йөрәген ачмаган. Сер итеп кенә әйтәм, ул миңа тәкъдим ясады. Тантаналы рәвештә. Үзенә кечкенә генә өй сатып алган икән. Бу көннәрдә бергә барып карарбыз. Ышаса, риза булсаң, никах укытып, бергә яшәп китәрбез. Бакчада үзең шикелле матур, иркә назлы чәчәкләр үстерерсең диде. Гашыйк кызның дөньясын онытып, ихлас ышанып әйтелгән сүзләрнең тиз генә очы-кырыеп булмавын аңлаган Нәфисә кызны бүлдереп: «Исеме ничек соң ул асыл егетеңнең?» дип сорады. Анда эшләүче азәриләрнең барысы да гаиләле. Беренче хатыннарының үз илләрендә балалар үстереп ятканын, күбесенең монда да өйләнеп яшәүләрен яхшы белгәнгә бирде ул шундый сорауны. Кызга исә бу сөаль өстәмә көч биргәндәй булды. Минем андый матур исемле егетне очратканым юк иде. Кыскасы, исеме җисеменә туры килеп тора. Лачын исемле ул. Шашлыкханә хуҗасының беренче таянычы. Нәфисәнең иреннәреннән кем дигән сорау түбәдән ишелгән боз шикелле шап итеп өзелеп төште. Лачын исемле ул, диде Регина, Нәфисәнең тавышы калтыранып чыгуны да сизмичә. Ошбу адәмнең исеме генә түгел, ә үзе дә Нәфисәгә онтылмаслык дәрәҗәдә таныш иде. Ни бары 5 хәрефтән торган атны ишетүгә, умартачылыкта эшләгәндә район вәкиленнән качып пысып йөргәндәге шикелле, Нәфисәнең кан басымы кисәк күтәрелде, күз аллары караңгыланып китте. Барысы да бүгенгедәй аңда, хәтердә. Шашлыкханәне ачып, эшләрен җайга салып, тамакларын тойдыргач, рухи азык турында кайгырта башладылар. Ә ул күршедә генә икән. Ашханәнең күпчелек кунаклары өлкәннәр, инвалидлар, гарип-гырабәләр булса, ризык әзерләүчеләр, җыштыручылары, ашаучыларның кәефләрен күтәрү өчен махсус уйланылгандай, директор Марфа Петровнадан башкалары гелән яшь хатын-кызлардан тора. Төшкелекне әзерләп, залны җыештырып кунаклар килеп тулганчы сулыш алып киргәле дип, өзелеп төшәм дип торган алсу алма кебек йөзле, ачык муенлы дөнья бизәкләре булдырга чыгып басуга, күрше шашлыкханәдә тормыш туктала. Азәриләрнең бер ишесе урамга сибелә, бәгъзесе үзенә борыны сыярлык, күзе күрерлек ярык таба. Ихластан, үзләре дә ышанырлык итеп, кунакка чакырулар башлана. Арада иң яшь дигәннәре чечен биючеләре шикелле төз гәүдәлесе, кара мыегын сыпра-сыпра менә инде ничәнче көн Нәфисәгә йылышырга. Һич югында күзенә чалынырга тырыша.
Ашханәгә азык-төлекне каян аласыз? Эш хакыгыз күпме дип сораган булып, кишен машинасы белән өенә озатып кую тәкъдимнәрен керткәч, татлы сүз киңлекләренә чыгып, бер күрүдә гашыйк булуы, йөрәгенә мәңге төзәлмәслек яра алуы турында үтә күренмәле колакларга тыкмач эленә. Күтәрә генә алсын. Иреннән аерылганнан соң, Нәфисә 3 елдан артык берәүне дә үзенә якын китермичә яшәде. Күңел түренә ялаган шайтан аны кайчагында кытыртып та куя. Бәлки, лашын дигәннәре сиңа чыннан да гашыйктыр. Очрашкалап алгаласагыз, берни югалтмыйсың. Шулай икеләнеп торган мизгелдә, әти әнисенең үгет нәсихәтеннән тыш улының «Син ни эшлисең, әнием? Үзеңне пычратма» дигәндәй, олыларча җитди күз карашы һәм аның артында торгандай кабатланмас елмаюлы беренче мәхәббәте тимер эне аны ир кочагына егылудан коткарып калды. Аны карарга килү адәм баласына җиңеллек бирә. Нәфисәнең иреннәрендә усал, тантаналы елмаю биеп ала. Үз-үзен тәкәббер тотуыннан, күз карашыннан явызлык аңкып торган хакимият әһелен дә электр баганасын саклап, төн кунарга калдырган Нәфисә, килмешәк Азәридән генә башка бәйләнмәслек итеп кытыла алмасмы? Әлбәттә җаен табар. Һәм әле ниндиен? Үзен лашын дип тәкъдим иткән адәмгә ул: «Сиңа нәрсә кирәк, егетем?» диде. «Якыннанрак танышасым килә». «Таныштык бит инде. Ничә көн сөйләшеп йөрибез?» «Юк, мин сине кочагыма аласым, алсу иреннәреңнән сурып үбәсем килә». «Шул гынамы?» Аның өчен сүз боткасы куертып кеше көлдереп торасы да юк. Азари югалып калса да, як-ягына каранып, Нәфисәгә якынлаша. Хатынның булай тиз генә ризалашуы, акча мазар сорап ал шартлар куймавы сагайтса да, сөенү, булачак ләззәт хисе җиңә. Юкса ул җиңел холыклы хатыннарга түли-түли гарык булды бит инде. Ханым ашханәнең бер читенрәк китеп көтеп тора. Лашын бар кыюлыгын җыеп, иреннәрен Нәфисәнекенә батыру мизгеленә җиткәндә генә, көтелмәгән авыртудан кычкырып җибәрә. Аңына килеп, борынын тешләгән ханымга сугып җибәрергә кулын күтәрсә, аңардан җилләр искән була. Хушбу исе генә ханымның кайсы юнәлешкә киткәненә ишарәләп тора. Кинәт әллә каян килеп туган кыюлыкны, тышкан өстенә ташланган мәче җитезлеген Нәфисә үзеннән көтмәгән иде. Иренен генә җиңелчә тешләп алырга ниятләгән иде. Теге озын борынын китереп тыкты. Кайнарлык белән эшләнгән гамәленнән ханым үзе дә иркеп кала. Үч ала башламасыннар тагын. Ата-ана өчен балалар аша алу алымнарын һәр көнне диярлек детектив фильмнарда күрсәтеп, өйрәтеп торалар ләбаса. Икенче яктан, тау якларыннан килеп урнашканнар һәр даим төркем үз телләрендә сөйләшеп, дәһшәтле көч булып атлыйлар һәм теләсә кемне сытып, рәнҗетеп китәргә мөмкиннәр. Бердәмлектә көч тактикасын әүвәл хайваннар кулланган ди торган иде Нәфисәнең әтисе. Бүреләр бер-берсен саклап, күмәкләшеп йөриләр. Кабан дуңгызлары түгәрәк ясап, балаларын, авыру кардәшләрен уртада калдыралар. Кешеләр дә отып алган бу тактиканы. Аз санлы большевиклар, аннан соң нацистлар, нәкъ менә бер йодрык булып берләшә алулары, эчке хәрби дисциплина аркасында хакимиятне кулга төшергәннәр. Казанда яшәүче төп милләт вәкилләре күпчелекне тәшкил итсәләр дә, кирәк вакытта бер-берсен яклап берләшә, оеша алмыйлар. Нәфисә беренче мәлне мине булай гына калдырмаслар дип шилләбрәк йөргән иде. Борнына пластыр ябыштырган лашынның хулиганнардан бер хатын кызны яклап сугышканда ниндидер очлы тимер белән бәрделәр. Барыбер үзләрен тукмап тараттым дип сүз таратуын ишеткәч кенә тынычланды. Менә шулай тамамланган иде Нәфисә белән лашын арасындагы кабынып китә алмыйча сүнгән мәхәббәт. Икесе дә озак вакыт бер-берсенең күзенә күренмәскә тырышып яшәделәр. Мәгәр лашын татар хатын кызларының башларын мингәрәтүдән туктарга уйламаганда икән. Сабакның файдага китмәгәннәре дә булгалый шул. Бу юлы аның мәкерле капкынына тәҗрибәсез, бер тапкыр авызы пешсә дә ышанучан кыз бала Регина килеп капкан. Нәфисә үзе белән лашын арасында булган буранлы мәхәббәт турында сөйләүне кирәк тапмады. Аң бул, үзеңне сакла дип кырыс кына кисәтте. Нәфисә бераз суынгач, үз-үзенә аркылы төште. Шу, туктаны шулай кимсетергә синең ни хакың бар? Лашын да аңа чын-чынлап гашыйк булгандыр бәлки. Регинаның хисси дөньясы синекеннән 1000 мәртәбә байрактыр.
Мин бит аның аңында нинди уйлар бәргәләнүен, нинди хисләр сулкылдавын, җанын ниләр талкыганын белмим. Гашык булгач, аның моңсу сүлпән карашы ачылып, яктырып киткәндәй күренә. Нәфисәгә хәтта ничектер уңайсыз булып, ул үзен ярамаган эш өстендә тотылган бала кебек хис итте. Регина дөньялыкта карурманда адашып калган кешедәй бер үзе, яклаучысы да, киңәшчесе дә юк. Анасының имчәген төртелә-төртелә эзләгән бозау кебек ялгышып, алданып, бер дәҗҗал кулына килеп кергән. Төрле холыклы ятимнәрне бер уяга җыйган балалар йортында тәрбия алган кыз, Нәфисә уйлаганча ук бер катлы гади түгел икән. Үз канаты астында алган апасының әрләү аралаш акыл сатуын тыңлап торды да, кирпе кебек йоннарын кабартып, әүвәл үзен аклау аша һөҗүмгә үк күчте. Без тиздән өйләнешәчәкбез. Мин иртәгә аның өенә күчәм. Сиңа тәкъдимне үзе ясадымы? Юк, ул мине яратам диде. Шул җитмәгәнмени? Алдашма, кызым. Ул бит әле сине ЗАГСка барырга чакырмагандыр. Сөйләшүнең ул теләгән юнәлештә бармавы Регинаны тагын кыздырып җибәрде. Син миннән көнләшәсеңме әллә, Нәфисә апа? Әллә аңа үзең күз атып өмет итеп йөри идеңме? Минем бәхетемә шатланырсың, туйыбызның түрендә мендәр өстендә утырырсың дип уйлаган идем. Кызның балалык кызулыгы белән әйткән сүзләрен җитди кабул итмәскә тырышса да, ит яхшылык, көт явызлык дигәндәй йөрәге чәнчешеп куйды. Мәхәббәтнең күзе юк, җаны инегенә бар дип дөрес әйтәләр икән. Кызы шул азгынга гашык булган, аның һәр сүзенә ышана. Тәҗрибәсез, ата-ана әхлагы күңеленә сеңмәгән бик күп яшьләр, утка эләккән күбәләкләр мисле, акыл канатларын шулай өтәләр. Авызы пешкәнче Регина белән бәхәсләшеп тору урынсыз һәм файдасыз вакыт уздырып, абруеңны төшерү генә икәнен аңлаган Нәфисә кулын селтәп, синең мәхәббәттән зиһенең каткан дисә дә, төп киңәшен әйтми булдыра алмады. Киңәшләрен дә өстәмәкче иде дә, әни сирәткәнчә аксыл күлмәгенең җиңен тарту белән шикләнде. Үз канаты астына алган ятимә кызга гел яхшылык кына теләсә дә, лачын белән яшәп китсәләр дә һич каршы түгел иде. Кызганычка каршы, нәкъ ул фаразлаганча булды. Ике айлап вакыт узмады, Регина аны беренче очрашкан, сүз катышкан урында көтеп тора иде. Нәфисә апакаем, син 100 тапкыр хаклы булып чыктың. Яратышып йөргәндә ифрат игътибарлы, тәмле телле кеше иде. Күтәреп кенә йөртте. Өенә дә кат-кат чакыргач кына бардым. Аз гына утырам да, үз бүлмәмә кайтып китәм дидем. Өе тактадан гына кадакланган, кечкенә генә бер алачык икән. Дөрес ут, газ, суы кертелгән. Кечкенә генә җире дә бар. Алдан кайтып өстәл әзерләп киткән булган. Тәмле ризыклар, җиләк җимешләр, чикләүкләр белән тулы иде табыны. Безнең бәхетле киләчәк өчен шампан шәрабы эчтек. Мине гаҗәпләндергәне шишәнең ачып куелган булуы иде. Белүемчә, шампан эчүнең иң кызыгы да бит бөкесенең сикереп чыгып түшәм тарафларына очуы. Ярты бокал гына эчкән идем, рәтле башлы ашый да алмыйча йоклап киткәнмен. Иртән уянып китсәм, анадан тума килеш кан эчендә ятам. Лачын янымда елмаеп басып тора. Миңа: "Хәзер торып чәй әзерлә, аннан соң простыналарны юып куярсың. Бүген өйдә генә утыр, идәннәрне, чыланны чистартырга онытма" дип эшкә китте. Аның өендә 1-2 көн яшәгәннән соң күршеләре белән аралашып алдым. Миңа алар ачыктан-ачык лачынның 2 тапкыр өйләнеп, 3 мәртәбә аерылышты инде диделәр. Туган илендә дә хатыны 2 бала үстереп ята икән. Регина 2 кулы белән битен каплап, кычкырып елап җибәрде. Нәфисә апакаем, коткар мине. Кая барып капты газиз башым? Бүген миңа кул күтәрде. Бер эшнең рәтен чамаламыйсың. Иркәли белмисең ди. Мин нәрсәдер каршы әйтмәкче идем. 4 ягың кыйбла дип кычкырды. Җыендым да чыгып киттем. Бик тиз туйган ул синнән. Мин аның сәбәбе башкада дип уйлыйм. Нәрсә тагын? Берничә көн аның өендә яшәгәч, ул мине иркәләп туйгач, әйдә сөекле сандугачым, синең теге бүлмәңне сатып миңа затлы машина алыйк. Җитмәгән акчаңны үзем өстәрмен, яисә кредит алырсың. Син шундый матурлыгың белән затлы машинада гына утырып йөрергә тиешсең дигән иде. Син нәрсә дидең? Ул фатирыңны нинди зур авырлык, михнәт белән саклап калганыңны сөйләп бирдеңме? Әллә ташлар дип куркып,
тыныңны да чыгармадыңмы? Юк, алдан рәсми язылышыйк, мине үз өеңә пропискага керт, аннан соң карарбыз дигәч, егетем үзгәрде. Лачын озын томшыклы кара каргага әйләндеме? Регинаның моңзары күрәсең, әле баласы гына икән. Анасы соңрак пайда булган. Лачын белән очрашып йөрүләренә 1-2 ай узгач, ризык капкан сайын укшый, гел кысасы килеп йөри башлаган. Нәфисә Регинаның язмышы өчен үзен һаман җаваплы санап, теге вакыйгадан соң бер дә күрәсе килмәсә дә, Лачын белән сөйләшеп карарга булды. Шашлыкханә ишеген ачып керүгә, андагы төтен, янган ит исе кысасына китерерлек иде. Почмактагы өстәлдә кәгазь караштырып утырган Лачын әүвәл аны күрмәмешкә салышты. Нәфисә туп-туры аның янына килеп басып, сөйләшәсе бар, әйдәле чыгыйк диде. Шундый катгый тавышына үзе дә гаҗәпләнеп. Сезгә, мадам, миннән нәрсә кирәк? Алыш-биришебез юк, бүрәнәләребез бүлгән. Әллә тагын мине тешлисең килеп киттеме дип, Лачын Нәфисәне әзерләнеп көтеп алгандай бик усал сүзләр, явыз кыяфәт белән каршы алды. Ирнең үзен шулайрак кабул итәсен көткән Нәфисә, аның төртмәле сүзләренә игътибар итмичә, ни өчен кергәнен ачып бирергә тырышты. Нәфисә Лачынны күрә алмаса да, сүзен салпы ягына салам кыстырудан башлады. Син, егетем, бөек милләт баласы булып кал. Ул ятимә кызны рәнҗетмә. Яратам дип алдап, йылдап, үзеңнекен иткәнсең икән. Өйлән. Ул синнән балага узган. Кешеләрдән уялмасаң да, уртак Аллаһыбыздан курык. Ир мыекларын тырпайтып, кара кашларын сикертеп, йөзенә гаҗәпләнү төсмере чыгарга тырышып, шулаймыни? Ул кызы тыйнаклыгы белән миңа ошый иде. Кара син аны, ниләр кыйланып йөри икән. Бала синеке. Регина башка берәүдән дә кулында тоттырганы юк. Лачын баскан урынында бию хәрәкәтләре ясап, кулларын былгый-былгый, эш тел мөмкинлекләрен аралаштырып сөйләп китте. Причем монда мин? Әллә син шәм тотып яктыртып тордыңмы? Экспертиза тикшерер, синеке булса, анысында былай да шик юк. Калган гомерең буена алимент түләрсең. Теге дөньяда тәмук утында янарсың, ә ул 7 катлы ди. Лачын Нәфисәнең нытыгын тыңлап торды да, үзе һөҗүмгә күчүне отышлырак дип тапты. Ул дустың тиле-миле булмаса, минем юри генә чакыруыма ярып кайтмас иде. Ару кыз булса, беренче көнне үк ират астына җәелеп ятмас иде. Утны суны кичкән, тормыш тәҗрибәсе, эчке сиземләве илә бу халык белән сүз боткасы куертуның берни бирмәячәген аңлап алды ханым. Нәфисә кискен карарга килеп китеп барырга җыенган иде. Лачын аны туктатып, сүз елгасын башка якка борып җибәрергә маташты. Әллә инде иптәш кызыңнан көнләшәсеңме? Кадерләп тотсагыз, мин икегезгә дә җитәрмен. Кара әле теге вакытта сине бер күрүемдә күзем тонган иде. Аякларыңның тулы төзлегенә, күкрәгеңнең муллыгына да игътибар итмәгәнмен. Бу азгынны сүз белән иманга китереп булмасын аңлаган Нәфисәнең ачуы бугазына терәлеп, йөрәге менә сикереп чыгам дигәндәй дөп-дөп тибә башлады. Татар баласын рәнҗеткән, әрәм иткән хайвани заттан ничек, нинди юллар белән булса да үч алырга дигән ныклы карарга килде Нәфисә. Ул үзе генә нишли аласың? Эре тешле бу айгырны үзе генә җиңә аламы? Бер тапкыр авызы пешкәч, борынын башка тешләттермәс инде ул. Бу сүзләрең өчен сиңа бер җавап бирергә туры киләчәк. Мин кисәттем, соңыннан үпкәләштән булмасын диде дә Нәфисә, аркасын турырак тотарга тырышып, үзенең ашханәсенә юл тотты. Ятимә кызның киләчәгенә кара тамга салган Лачыннан үч алу тойгысы Нәфисәгә бер мизгелгә дә тынгы бирмәде. Олы таба янында биеп торып, кәтлитләренең көеп янып китүендә сизми калды. Бу адәм кылган явызлыкны онытырга да, гафу итәргә дә ярамый. Илләренә кирәк булмаган, үзләрен анда раслый алмаганнар синең туган җиреңдә, татарның мәркәзендә күкрәк киереп йөреп, халыкны алдап, йылдап, акча крәп, тәҗрибәсез, ышанучан тәңре балаларын, шибәр кызларыңны түшәк урынына кулланып йөрсен ди. Адәм мәсхәрәсе. Бер пьесада әйтелгәнчә, кайда сез ирләр? Батырша, Мурат, Кара Сакал, Җәлил, Карбыш, Газинур оныклары. Андый кыю егетләрне аналарыбыз таба, үстерә, тәрбияли алмыйлармы инде? Бер халык вәкилләре телебезне күпсенә. Икенчесе, шибәркәйләребезне мыскыл итә. Читтән килеп урнашканнар урамнарда тулы хуҗа. Күпме түзеп була бу мәсхәрәгә?
Берсен генә булса да онытмаслык итеп акылга утырта алсак, башкалары бераз шикләнер, яклаучыларыбыз барына ышаныр иде. Үз балам зуррак, әйтик, 20 яшьләрдә булса, бәлки дусларын оештырып хәлдән килгәнчә милләтнең хокукларын яклар иде. Үзе дә атасыз үскән бала, таза хылыклы, кыю рухлы булырмы? Зиһене үч алу юлларын таба алмыйча иза чикте. Хатыны үлеп тол калгач, алар ашханәсенә йөри башлаган ак сакаллы мәчет карты Әбелгазиз бабай белән сөйләшеп, киңәшеп карау уе күңеленә килде. Мин, Әбелгазиз абый, элек кухня белән зал арасында йөгереп йөргән ятимә кызның язмышы турында сүз алышып карамакчы идем дип сүз башлады. Бу арада кычыткан чыпчыгы күренми башлады шул, диде Әбелгазиз, гадәтенчә ак сакалын сыпырып. Ул бездән китеп, эшкә күршеләргә күчкән иде дип Нәфисә ни нәрсә булганын бәйнә-бәйнә сөйләп, Регинаның ярдәмгә мохтаҗлыгын аңлатты. Гаять акыллы карт үзеннән ниндирәк киңәш сораганны тиз аңлады. Нәфисә кызым, миңа зур өмет багламагыз. Таякка таянып кына йөрим, өрсәң, мамык кебек очып китәргә торам. Киңәшне бушлый бирә алам. Син әйткән азгын әдәмне акылга утыртуның мин берничә юлын күрәм. Берсе һәм иң кулайы, көчләде дип полицияга хәбәр итеп мәхкәмәгә бирү. Мин аңа бу юлны әйтеп караган идем. Өенә кунакка чакырып, шампан шәрабенә йокы даруы салып мине алган дип яздырырга үгетләүдән дә файда булмады. Өенә үз аягым белән атлап кирдем, яраткан кешемә бирелдем. Ничек инде мин аны судка бирим дип бу алымнан баш тартты. Ул әле һаман бергә булачакларына ышана кебек. Икенче юл. Шашлык хәнә тирәсендә иснәнеп, чайпалып йөрүче исерекләрне яллап, эшереп кияүгезне акылга утырту. Тик анысы кыйммәткә төшәчәк. Акыллы башкарылмаса, эшнең зурга китүе бар дип дәвам итте киңәшче карт. Мин мәчеткә йөрүче ират халкы белән сөйләшеп, милли хисләрен тартып карый алам. Уңышка ирешүемә ышанмыйм. Ике мөселман халкы арасында мөнәсәбәтләр катлауланыр дип, баш тартачакларын күңелем белән сизеп торам. Сүздә үтәве бик җиңел күренгән фаразларны тормышка ашыруы шактый кыен, четрекле, еш кына түшәмгә текрү белән бер булып чыга. Әбелгазиз бабайның тәкъдимен гамәлгә ашырырга омтылу көлкеле фарска әйләнде. Шашлыкханә янында урнашкан домино, карта уйнау яисә шишә белән ризык кую өчен тупас такталардан кадаклап куелган өстәл янында яндыру өчен китерелгән агачлар кырында эшсез, мәгәр тамагы һәр даим кытыкланып торган ират затын хәтерләткән кешеләр, шәүләләр буа-буарлык булса да, эшкә яраклылары бик аз иде. Нәфисә аларга күз салу белән ушбу халык янына үзе генә баруның өметсезлеген аңлады. Алар белән сүзне ир кеше башларга тиеш. Үзләренә кирәккәндә, алар һәр даим ханым, баш өсте дип торсалар, йомышың төшкәндә файдалы булырдайларын көндез шәм белән эзлисе була. Берничә дистә кеше эшләгән коллективта өчесе генә көчле кавым вәкилләре. Берсе олы яшьтәгесе ит чаба, чәй суы ташый, капчыкларны бушата. Икенчесе кирү талоннарын тикшереп тора. Совет чорында чирканчык алган ефрейтор үзен кизүдә генерал төсле тота. Якын килеп булмый. Өченчесе автобус шофёры Гавас. Ул бик сирәк кеше белән аралаша. Аз сүзле, вакыты булуга кара алъяпкычын киеп ала да машинасында казына. Беренче мәхәббәте аны ташлап, башкага кияүгә чыккач, хатын-кыз затына әйләнеп тә карамаска ант иткән дигән имеш-мимеш Нәфисәгә дә килеп иреште. Әмма шул ук усал телләр Гавазның Регина яныннан узып киткәндә, артыннан дөньясын онытып карап калуын, күзенә чалынырга тырышып исәнләшүен үзенә буйсынмаган күзләре белән озатып калгач, тамагына төялгән тикреген йота алмыйча интегү турындагы хәбәрне дә үзләрендә саклап тотуны дөрес булмас дип санап, Сарафан радиосына җибәрәләр. Гаваз автобусының ишенә үк кирип утырып, Нәфисә аңа хәйләле сорау бирде. Әйт әле, Гаваз, сиңа Регина ошыймы? Ошаган кешеләр күп булыр алар. Шулай булгач, син аны якларга, әзәри кырган тозактан коткарырга тиеш. Һәркем бу дөньяда үз мөмкинлеген белеп яши. Мин көтүче баласы. Күктән йолдыз чүпләп карадым, авызыма сыймады. Безгә синең белән Гаваз дустым бер ятимә кызга ярдәм итәргә кирәк. Ничек, ни рәвешле? Бер юньсезне, татар кызын мыскыл иткән әдәми затны акылга утыртырга тиешбез дип, Нәфисә барысын да аңлатып бирде.
Нәфисә ханым, гафу итегез, мин андый эшне булдыра алмыйм. Алайса бергә барабыз. Алкашлар белән үзем сөйләшермен. Син бит аракы белән тулы сумканы миннән күтәртеп бармассың дип көчкә күндерде ир затын. Шашлыкхана хезмәткәрләренең күзләренә чалынмый әле дип, ризык тулы арзанлы чүпрәк сумка тоткан Гаваз белән Нәфисә ашхананың арткы ишегеннән чыгып, анда санда утыручылар, чүмәшеп торучылар янына килеп шыпырт кына биялделәр. Янәсе, алар да шулар нәселеннән. Чалыш аяклы өстәл янына килеп утыргач Нәфисә: "Егетләрнең асыллары, бу тирәгәрәк тартылыгыз әле. Бер киңәш бар иде." Бик сикереп төшмичә, авыр атлап кына төрлечә киенгән, төрле яшьтәге милләтләре билгесез адәми затлар өстәл янына йылыштылар. Сөйләшенгән буенча сүзне Гаваз башлады. "Менә бу сумкада сезгә җитәрлек аракысы да, закускасы да бар. Без аны әнә теге куак төбенә куеп китәбез. Сездән кечкенә генә бер эш башкару таләп ителә. Бүрәнә бушатуда, капчык ташуда түгел, сайлап куелмаган үзешчән вожаклары сорау бирде. Аңлат, без синең пойлың өчен нәрсә эшләргә тиеш?" Бу юлы сүзгә Саран Гавазның ыкы-мыкы килүен көтеп тормыйча, дилбегәне Нәфисә үз кулына алды. "Менә бу бинада хуҗаның ярдәмчесе булып Лачын исемле бер әдәм эшли. Аны беләсезме?" "Таныйбыз, бик кысмыр мужик. Менә шуны акылга утыртасы иде. Нинди гынаксы бар, ни өчен, ни рәвешле?" Салырга яраткан кешенең сорау бирергә дә, сөйләшеп утырырга да маһирлыгын белгән Нәфисә аптырап калмады. Ана кыртның башына көтелмәгән фикер килде. Хикмәт шунда. Бу әдәм социальный столовыйның заказ кәгазьләрен кулына төшереп, безгә тиешле итне, майны, онны базадан алдап алып чыгып, шашлычныйна китереп бушаткан. Ярты бәясен генә түләп. Яхшы түгел, диештеләр тыңлап торучылар, бу хәбәрдә бер кызык тапмыйча. Нәфисә утка кыры агач өстәгәндәй. "Без үз җиребездә хуҗамы? Әллә килмешәкләр, туган илләрендә бәхетләрен тапмаганнар законы белән яшибезме?" дип тә җибәрде. Сүзнең нәрсә турында барганын бераз төшенгәне. "Кабахәтләр, аларны моннан сөрергә кирәк. Лачын дигәннәре бигрәк наглый. Без аларга каршы нишли алабыз?" диде артык киң балаклы чалбармы, итәкме кигәне. Барысы да бик гади дип сүзгә кушылды Гаваз, Нәфисәнең гадәти бер тормыш көнитеш мәсьәләсенә сәяси юнәлеш бирүенә сокланып. "Әвәләнә теге ак машинаның арткы көпчәген тишәсез дә, берегез янына кереп, машинаңның көпчәге җибәргән дип сөенечне аласыз." Көтелмәгән тынлык урнашты. Барысы да бу бурыч миңа гына эләкмәсен дигән теләк чыңгылына чумды. Бераздан иң озын чәчлесе, торнаныкы шикелле озын аяклысы сөйләшүгә кысылды. "Ай-ай, боксер мазар булса, барыбызны да әрдәнә итеп ыеп куяр." Кызыл борынлысы: "Мин аны күргәнем бар, таза күренә." Кәеф сихәтләре күтәрелеп киткән ир-егетләрнең тагын бераз шайтан суын өстәп, сөйләшеп утыру ягына тартылуларын шәйләгән Нәфисә дилбегәне янә үз кулына алырга булды. "Бергәләп типкәлисез дә, әнә теге куак төбендә торачак пакетны алып, үзегез белгән тарафка юл тотасыз. Бу безнең соңгы күрешүебез булыр дип уйлыйм." Азарины кем чакыру, күсәк белән аркасынамы, иңенәме тондыру, типкәләү мәсьәләсендә парламентарийлар көнләшерлек фикер алышу башлана. Тел бистәләре бер якта торсын. Сүз алышуларын ераккарак китеп тыңлап торган Нәфисә, күңелендә үч алу өчен кешеләрне дөрес сайлау мәсьәләсендә шик тә туды. Башкаларын каян аласың? Барча криминал гамәлләр диярлек исерекләр кулы белән эшләнә ди исәп-хисап фәне. Нәтиҗәсе ничек кенә булмасын, ана кырт Нәфисәгә рәнҗетелгән, алданган ятимә кызны яклап берни эшләмәгән дип берәү дә дәгъва белдерә алмаячак. Шәхсән ул үч алуны кем алдындадыр аклану өчен эшләми. Күңеле каршында гына хисап тота. Исерек башларга бер айлык хезмәт хакын сарыф итсә дә, алар берни майтара, көпчәкне тишеп, күсәк белән кизәнүдән уза алмаганнар. Машинасы янына җыелган, көч-хәл белән аякларында басып торган төркемне алдан ук шәйләп алган Лачын әзәриләре, утлы шампурлар, утын пүләннәре, көрәкләр алып чыгып, барысында кыйнап таратканнар. Полиция да килеп җиткән. Бу вакыйга шулай гына төгәлләнгәч, Нәфисәнең эч пошуы тагын да артты. Нәкъ шуңа күрә Нәфисә
ашык йөзле акыл иясе Әбелғазиз бабасын олы юл шатында бәләгә юлыккан адәм баласы Хызыр Ильяска сыйынгандай көтеп каршы алды. Әбелғазиз абзый, безнең көймәбез кымга килеп терәлде бит әле. Нишләргә дә белмибез дип сүз башлап, борчуларын сөйләп бирде. Дөньяның ачысын төшесен татыган, бер шәйгә дә гаҗәпләнмәскә өйрәнгән 80 яшенең түренә җитеп килгән карт ашыкмыйча гына. Барысы да сез теләгәнчә генә барыр дип әйттемме мин сезгә? Без уйлаган ике вариантның да файдасы булмады. Бөтен тырышлыгыбыз сөткә китте дип ачыклады Нәфисә. Әбелғазиз барысын да хәтерләсә дә, искә төшер әле кызым дигән булды. Регина Лошин мине көчләде дип раслаудан, судка бирүдән баш тартты. Тиле тукран кебек мин аны яратам дип такылдавын белә. Сукбайларны күпме кунак иттек, файдасы тимәде. Үзләрен тукмап таратканнар. Вәгазчы дәрвиш форсатны кулдан ычкындырамысың, тузга язмаганны. Бердән кызым, мин юл күрсәтмәдем, ә киңәш кенә бирдем. Сезнең булдыксызлыкка мин гаепле булып каламмы? Икенчедән, сөт белән шаярга ярамый. Төгәл әйтәмме, юкмы, хәтерем әллә кем түгел, мәгәр мәгънәсе хак. Дәртмән бабагыз нәрсә дигән? Ватан китәр, сөт калыр. Туган илебезне, мөстәкыйльлегебезне югалтсак та, халкыбыз авырлыкларны үзенчә җиңә яши бит әле. Нәфисә аш өстәле янына утырган бабайга ризыкларны мул салып, үзе китереп аның күзләренә өмет белән бакты. Бар ышанычсыз әйтми калдырган 3нче мөгъҗизада диде пешекче ханым назлы тавыш белән. Бабайның булмышы шулаймы? Нәфисә ахыргача аңышып та җитмәде. Озын сакалын учына алып, карт бик озак дәшми торды. Һәр сүзе, җөмләсе алдан уйланылгандай мәгънәле чыкты. Ирнең кыз бала каршында гөнаһсы зур. Ул аның өчен ниндидер җәзасын алырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр хәдисләрендә бер гөнаһка сылтап икенчесен кыйлганчы аларның тиңлегенә игътибар ит диелгән. Бераз көтик кызым. Кызулык борча тотканда гына ярый. Кечтеки генә тын алыйк. Халык юкка гына сабыр тибе сары алтын димәгәндер. Аннан соң бит наным, кешене асылына кайтару белән акылга утыртуның җинаят юлына алып чыгуы бар. Ул кем, Лошинмы дигәнегез? Шигый мөселман булса да адәм баласы. Татарлар тоткан хакыйкый ислам аның хәнәфи юнәлеше. Без башка динне тотучыларны хөрмәт итәргә, шәригать кануннарын үтәргә тиешбез. Гыйнвар кары кебек аппак сакаллы картның мәсьәләдән читләшеп, акыл сатуы артыккарак киткәндәй тоелды Нәфисәгә. Ашыгыз тәмле булсын дип пырдымсызланып, тиз-тиз атлап аш бүлмәсе ягына кирип китсә дә, күңеле тынычлана төшкәч, Әбелғазиз картның ашыкмаска чакыруының хаклыгына инанды. Чөнки әле һаман нәрсәгәдер өмет иткән, ышанган Регинаның фикере дәрья уртасында җилкәнсез калган көймә кебек җил искән якка үзгәрә торды. Мөнирә атлы шыма, хәйләкәр хатынның үзен бүкәнгә утыртып калдыруы да бер нәрсәгә өйрәтмәгән булып чыга адәм баласын. Аптырагач, гаҗиз булгач Нәфисә, ярый Регина, бар шашлычныйңа. Безне артык борчыма. Синең хыялларыңнан гарык булдым. Үзең белгәнчә яшә. Үз хәсрәтем дә муеннан. Әти чирләп тора. Улым яшүсмер чорына кирип бара дип, бу хәлгә нокта куярга ашыкты. Шулай берничә ай үтеп тә китте. Кыз үзенең көйсезләнүе белән үз хукукларын даулый башлаган күңелсез вакыт иде. Улын музыка мәктәбенә кертеп калдырып, ашханәгә якынлашса, ни күзе белән күрсен, тулы гәүдәле, бигрәк тә зур туп йоткандай кырсагы алга чыгып торган, ямсыз, күз төпләре күмер белән буялгандай шим кара ханымда мамыктай очып йөргән җиңел гәүдәле Регинаны көчкә таныды. Нәфисә рухы белән якын, бәдәне чит-ят ханымга шактый ара калдырып туктады да ясалма килеп: "Я, безләрне нинди уңышларың белән сөендерә аласың? Тагын туйга чакырга килдеңме?" дип сорады. Регинаның шаяртуын да, төрттүрүен дә аңларлык, кабул итәрлек дәрәҗәдә түгел иде. "Зинһар ярдәм итегез, Нәфисә апакаем. Минем бу фани дөньяда сездән башка таяныр кешем юк" дип, үкси-үкси еларга ук тотынды ятим бала. "Сез дә ташласагыз, миңа бердән бер юл, үземә кул салу кала." Нәфисә аның соңгы сүзенә игътибар итмәде. Үзеңә кара дигән сыманрак, а да димәде, бысын да әйтмәде. Чынлыкта, Нәфисә Регинаның язмышына битараф түгел. Бу тәрбия чарасы иде.
ташла ул юнсезне исән-имин чакта дигән киңәшемне тыңламадың кебегрәк үпкәсен әйтеп, вышт итеп яныннан узып кына китәсе иде дә, булдыра алмады. Әмма төрттіріп куйды. Туйга чакырга килдеңме? Я әйт, кайсы көнгә? Бүләккә нәрсә алып килик? Регина бик моңлы, зәгыйф тавыш белән. Шулай булса иде дә, сезне тыңламыйча адәм мәсхәрәсенә калдым. Я сөйлә, нәрсә булды? Күптән түгел аның өендә бик матур гына сөйләшеп, шәйләп утырганда, тышкы ишекне хуҗаларча ачып, 9-10 яшьлек малайын, анысыннан берничә яшькә кечерәк кызын җитәкләп таза гәүдәле, борын астына кара кыска йон үскән ханым килеп керде. Лачын кырт чаккандай сикереп торып, аларны кочаклап алып, Азәрбайҗанча тиз-тиз сөйләшеп түргә уздырды. Мин берничә сүзен генә аңладым. Сүз сөрүшеннән, өстәл тартмасыннан ашык-пышык, кулы калтырануын басарга тырышып, язулы кәгазьләр чыгарып, миңа тоттыруыннан, кәгазьләргә имза куйдырырга килгән курьер дип тәкъдим итүен аңыштым. Мине тиз генә чыгарып җибәреп, балалары хатыны белән калды. Шуннан соң Лачын бер атна эшкә чыкмады, телефонын да алмады. Мин көттем дә ширләп ята торгандыр дип өенә киттем. Үзе генә аракы эчеп утыра. Бу юлны оныт, тагын бер килсәң, әнә теге агач төбендә тереләй күмеп куям дип мыскыл итеп куып чыгарды. Газиз башкаем мондый хурлыкка төшәр дип уйламаган идем. Регинаның бу хәлен ашхананың күпчелек хезмәткәрләре шул исәптән аңа яшертен орынтын гашыйк гавазда күреп калды. Үзләрендә эшләп, бәхетсезлеген үзе эзләп киткән кызны бөтенләй кабул итмәгән, яисә йөри шунда эленке салынкы дип, аңа бөтенләй битараф кешеләр дә татар кызын бер килмешәкнең булай мыскыл итеп ташлавын кичермәделәр. Һәм моны булай гына калдырырга ярамый, хурлык бит бу, адәм мәсхәрәсе диештеләр. Хисне авазга, ымлыкка күчерү бер хәл, ә ятимә кызга ярдәм итү, юнсезне акылга утырту бөтенләй икенче гамәл. Күбесе сүздән, шеш-пыштан уза алмады. Бар авырлыкны янәдән Нәфисәгә үз өстенә алырга туры килде. Ниятеңне бит әле башкаларга сиздерергә, шит колакларны катнаштырырга ярамый. Нәфисә Регинаны ана, хатын һәм тормыш язмыш тарафыннан кагылган, сугылган кыз буларак кызганып, ихластан ярдәм итәргә тырышса, әле 30-га да җитмәгән автобус йөртүче Гавазның шибәрекәйгә мөнәсәбәте бөтенләй башка иде. Ул кесә тулы акчаң, 2 катлы йортың, затлы машинаң булмаган килеш син кемгә хаҗәт? Бигрәк тә шундый гүзәл, урынында тәк кенә басып тора алмаган, уймак шикелле Регина турында хыялланмада дип, үзен хисләрен тынычландырырга, игәнләргә тырышкан иде бит. Син аңа җитди мөнәсәбәтеңне, ихластан яратуыңны аңлатырлык сүз таба алмаячаксың. Ничек әйтсәң дә, Регина кебек сылу кыз, мазутка баткан абый, син үз тиңеңне эзлә, миңа якын килмә дип, яныңнан кычкырып көлеп кенә узачак. Регинаның мәсхәрә ителүен ишеткәч, ул ачудан ут өстендәге сыйык май шикелле кайнап чыкты. Ниһаять, бармакларын йодрыкка төйнәп, Регина өчен үч алырга ант итте. Шашлыкхана янында әтрәгәләмне кунак итеп йөргәннән соң, рухи яктан шактый якынайып китсәләр дә, Нәфисәне борчырга кыймады. Берничә тапкыр автобус белән озатып куйган Әбелгазиз картның өен үзе эзләп китте. Карт бер бүлмәле фатирда аерым яши икән. Күршедә генә диярле гаиләсе белән кызы, оныклары һәр көнне килеп-китеп ярдәм итеп торалар ди. Барысыннан да хәбәрдар, хәйләкәр карт автобус йөртүченең ни өчен килгәнен нечкә күңеле белән сиземләп, аны көтеп алган кунагыдай, шул ук вакытта мәгънәле елмаеп каршы алды. Гавазның гәүдәсен аяктан аякка күчереп, ыкы-мыкы килүен тыңлап та тормыйча, Ходай Тәгалә без хатын кызга авыр сынау килгән көннәрдә аңа ихлас ярдәмне, гашык мәҗнүн күрсәтергә тиеш дигән. Кем турында сүз барганын икесе дә, кызның исемен әйтмичә дә аңлаулары сүз агымын дөрес юлга күчерергә мөмкинлек бирде. Соң мин бит аңа кемдә түгел. Булырсың, диде карт, шик-шөбһәгә урын калдырмаслык тимер тавыш белән. Иң мөһиме, син аны яратасың. Артыннан нәүмизләнеп озатып карап калуыңны кызый ашханәдә шәбәләнеп йөргәндә үк сиздем. Бабаңның яшь чагы булмаганда, ул синең эчке халәтеңнән хәбәрдар түгел дип уйласаң, бик нык ялгышасың. Мин алай дип уйламыйм, дигән булды Гаваз ашыга-ашыга гаепле кеше сыман. Кызлар бит элекке заманда ак атка атланган принц турында хыялланганнар. Хәзер алтын көмешкә күмә алырдай миллионерны, миллиардерны күзлиләр. Ә мин кем? Көтүче малае. 2 эшчән кулымнан башка мактанырлык байлыгым юк. Карт моңарчы сүзгә саран егетнең күңелендәгесен әйтеп бетерәсе килгәнен аңласа да,
кулын өскәрәк күтәреп аны бүлдерде. Син акча капчыгы өстендә утыручыларның барысы да бәхетле дип уйлыйсыңмы? Алар куркып, бер төн булса да тыныч йоклау турында хыялланып яши. Адәм баласына иң мөһиме күңел соранлыгыннан котылырга кирәк. 30-ын тутырырга әзерләнеп йөргән Гаваз, дәресен калдырган я әзерләмичә килгән укучы кебек, Әбелгазиз бабайның вәгазен кулларын тезенә куеп тыңларга тиеш иде. Мәхәббәт дигән гаҗәеп хис катлаулы һәм һәркемгә үзенчә килә. Менә тарихи әкияти шәхесләр Йосыф белән Зөләйханы гына искә төшерик. Көнче абыйлары Йосыфны кыйга ташлап калдыргач, Аллаһның әмере буенча фәрештә аны коткара. Кылгали әсәрендә аны юлчылар тартып чыгаралар. Шуннан соң да Ходай Тәгалә аңа нинди генә сынаулар җибәрми. Ахыр чиктә, озак еллардан соң алар очрашалар һәм озак бәхетле гомер сүрәләр. Хәзер иң мөһиме, син Регина өчен үч алырга әзерме? Әзер кебек. Армиядә булдыңмы? Булу гына түгел, иң яңа төр танкны иярләдем. Декабрь суыклары шикелле үк, фашизмның билен сындырырга зур өлеш керткән Молотов коктейльләре турында ишеткәнең бармы? Алар хакында укыганым да бар. Ә синең Гавазетдин шәхси дошманың кем? Юк, минем шәхси дошманым дип иртәрәк күперендә автобус йөртүче. Җан атып, яратып йөргән Алиһыңны мыскыл итеп үлем дәрәҗәсенә җиткергән Кабих синең дустың буламыни? Мин картайдым бугай, берни аңламыйм. Син әввәл эшеңне беркем белмәслек, сизмәслек дәрәҗәдә башкар. Әлегәчә сүз сөрүшенең үзәген аңламаган Гаваз, причем монда Молотов коктейле дип кенә сорый алды. Притом, диде карт аны ирештереп, шул шешәңә ут үрләтеп, аның өенә ташлыйсың. Вәссәлам, эш бетте. Кыз синеке. Юк, Әбелгазиз абый. Мине гафу итегез. Бу адымга бара алмыйм. Миннән террорист чыкмас. Әзәридән шиллисеңме? Бу егет шүрләде дип уйласагыз, бик нык хаталанасыз. Караңгы төшкәч, битлек киеп велосипедта кыйма буйлап килеп, фитилгә ут үрләтеп, шешәне өйнең бер читенә ташлауның миңа бер авырлыгы да юк. Әгәренки теге иблис исерек булып шунда янып үлсә, гөнаһсын кая күмәрсең? Әле бит кылган гамәлләрең өчен җавап тотасы бар. Сөенечле хәбәр алгандай, карт урынында кымшанып куйды. Йөзенә эчке ут яктысы иңгәндәй булды. Рәхмәтенем, нурландырдың. Мин сине сынау өчен генә әйткән идем бу мөмкинлек турында. Иманлы гази икәнсең. Аллаһ кудрәте белән бирелгән җанны Газраилдан башка берәүнең дә алырга хакы юк. Гадәттә, азык-төлек базасына төшәргә, кемнедер озатырга ихтыяҗ булмаганда, көннәр буена ашханә янында күзгә төртелеп торган автобусларын күрмәгәч, Гаваз шыпырт кына Әбелгазиз бабайның хәлен белергә киткәндер дип уйлап, Нәфисә сменасын алданрак тапшырып, кибеттән күчтәнәчләр киреп алды да, иҗтимагый транспортка утырып, шунда юл тотты. Ялгышмады. Егет шунда иде. Нәфисә юри. Эштә дөнья бетереп сине эзлиләр диде. Һәр шәйгә ышанучан самими Гаваз җыена ук башлады. Нәфисә шаярып кына әйттем дип аны туктатты. Хуҗа бабай Нәфисәне күптән көтеп алган кунагы кебек каршылады. Һәр вакыт ачык чырайлы, эчендә нинди хәсрәтләр булса да күрсәтмәскә тырышкан Нәфисәне Әбелгазиз карт аеруча якын итә иде. Ул килеп кергәч, сөенеп, яктырып, хәтта яшәреп киткәндәй булды. Адәм баласы барыбер күбрәк үз мәнфәгатьләре, мәшәкатьләре турында уйлый. Нәфисә, соңгы вакытта Гаваз да кайгы хәсрәтләре белән Әбелгазиз бабайларын борчып кына торалар. Әйтерсең лә ул башкалар өчен киңәш табыш биреп торыр өчен махсус җибәрелгән, тегеннән үк куелган кеше иде. Яшьләр аның бер дә үзе, балалары, эчке дөньясы турында киңәеп сөйләргә яратмаганына игътибар да итмәделәр, сорамадылар да. Бу килүләрендә һаман шул Регина белән картның башын катырыр алдыннан Нәфисә кинәт сорап куйды. Әбелгазиз бабай, без сезне штаттагы киңәшче, ярдәмче итеп бетердек инде. Үзегезнең хәл-әхвәлләрегез ничек? Ялгызлык интектермиме? Юк, мин ялгыз түгел. Минем табынган Аллам, сәгатьләр буе укып утырала торган намазлыгым бар. Әнә ул шулай идәндә гел җәелгән килеш мине көтеп тора. Ул минем Тәңрем белән арадашчым. Карт шактый вакыт тынып, уйланып утырды. Балалар, үземне кызыл оптимист итеп күрсәтергә тырышсам да, адәм баласына ялгызлыктан да авыр җәза юктыр. Айрым камерада озак утырган кешеләрнең акылдан шашуы, ычкынуы турында язып кына торалар.
Япа-ялгыз яшәү шомландыра. Ул кызларым килеп китеп ярдәм итеп йөрсәләр дә, карчыгым Шәмсе Камал апагызны алыштыра алмыйлар. Үзләре янына яшәргә чакыралар. Минем гомер иткән кечкенә бүлмәмне рәнҗетәсем килми. Авырып, уңайсызланып китсәм, шунда ук килеп җитәләр. Бөтен хыялым, карчыгым янына күмеләсем килә. Әйткәнемчә, ялгыз башымны Аллама табынуым юата. Буш вакытымны Коръән Кәримне укуга багышлыйм. Уйларның күңелсезләрен күңеллеләре алыштыра. Әбелгазиз абыйлары янында шактый утырдылар. Нәфисә, улым кичкерәсен мәктәбеннән кайтырга тиеш дип, исенә төшергәч кенә таралыштылар. Икенче көнне үзләрен ни нәрсә көтәсен белмиләр иде әле алар. Кинәт ишетелгән хәбәр, аяз көнне яшнәгән яшен чүкечнең көтмәгәндә аякка килеп төшүе кебек булды. Аш әзерләү ягыннан алъяпкычына кулын сөртә-сөртә, абына сөртенә чыккан кызыл чәчле Гөлсинә «Кайгы, кайгы!» дип кычкырып җибәрде. Ашхана хезмәткәрләре аның янына җыелдылар. «Нәрсә булды? Ник кычкырасың?» Телефоннан кемдер сездә эшләп киткән Регина урамда үлеп ята диде. Тагын берәр нәрсә әйттеләрме соң? Аңлаганыңны сөйлә. Регина белән нәрсә булган? Балконнан сикергәнме? Гөлсинә бик ерактан йөгереп килгән кеше төсле еш-еш сулап. Озак сөйләшеп тормадылар. Күршеләре шалтыраттымы, скорый помощь хезмәткәрләре булдымы, әйтә алмыйм. Больницага алып китәбез диделәр. Артыгын белмим. Нәфисә дә шунда иде. Тавышны ишетеп, директор да бүлмәсеннән чыгып, хәзер үк безнең автобус белән барып, ни нәрсә булганын белешеп кайтыгыз. Бәлки берәр ярдәм кирәктер дип, аны больницага җибәрде. Теге вакытта үземә кул салырга гына кала дигәне куркыту ишеңнә булмаган икән Регинаның. Автобус шәһәр буйлап акрын йөри дип, берничә кеше такси белән шундый авыруларны кабул итә торган дәваханәгә туп-туры киттеләр. Ялгышмадылар. Ширле янына кертмәсәләр дә, хәле турында белешмә бирделәр. Эске катта яшәүче Регина урамга чыкканда, гөрст итеп асфальтка егылган. Күрәсең, бик зур доза димедролмы, башка дарумы кабул иткәндер. Тикшерәләр. Баласы турында сүз каткач, хәзер врачлар үзен саклап калу өчен көрәшәләр. Борчып йөрмәгез, иртәгә барысы да мәгълүм булыр дип Нәфисәне озатып җибәрделәр. Икенче көнне Нәфисә шалтыратып белеште. Аңа кызның бик зур доза йокы даруы эчкәнлеге, яшьлеге, сәламәтлеге аркасында гына исән калуы, әле хәзер дә авыр хәлдә ятуы, тамагына судан башка әйбер үтмәү турында хәбәр биреп, янәдән борчып йөрмәскә куштылар. Каты җиргә егылганда бераз имгәнгәнлеген дә әйттеләр. Баласы, аның бит 6-7 айлык баласы бар иде. Ансы ничек? Әлегә берни әйтә алмыйбыз дип кенә кырт кистеләр. Регина белән булган хәлләрдән соң Нәфисә уйлана-уйлана мондый нәтиҗәгә килде. Кешене айкый, күтәрә, төшерә торган төп ике бөек хиснең берсе мәхәббәт булса, икенчесе дөнья таягының үзгә башы, нәфрәт, үч алу икән. Нәфисә белән Гаваз теге явызны ничектер хөкемгә тарту кирәклеген аңласалар да, югалып калдылар. Һәм вакытны әрәм итмичә, янәдән Әбелгазиз бабайның фатирында пәйда булдылар. Берсен-берсе бүлдерә-бүлдерә Регинаның бик авыр хәлдә реанимациядә ятуы һәм бу очракта нәрсә эшләп була икән дип киңәшергә килүләре турында әйттеләр. Карт тамак кырып: "Балалар, башымда бик эшләми. Ялгыш киңәш бирүем дә бар. Бу очракта бит бүредә тук булсын, сарыкта исән калсын өчен бик тирән хукукый белемле булырга кирәк. Минем ашатучыма бер соравым бар. Үзенең мәхәббәт маҗаралары белән бөтен җиһанны кузгаткан кызы синең туганың да түгел кебек. Нилектән аның өчен шулай янып киеп йөрисең?" Бабайның сорауларын игътибарсыз калдырга да була иде. Әмма җавап Нәфисәнең үзе өчен күбрәк кирәк иде. "Мин ул ятимә, алданган кызга һәрдаим ярдәм итәргә әзер. Аны кызгануым туганлык дәрәҗәсенә күчте. Ул минем кече сеңлем кебек. Үзем дә ялгызым бала тәрбиялим. Ятимлек хәсәфәтен сизмичә үссен дип тырышам." Җиргә төшкән фәрештәгә тиңләп йөргән Әбелгазиз картның юк-бар сорау биреп, артык гомуми фәлсәфәгә кирип китеп, акыл сатуы Нәфисәнең ачуын китерә башлаган иде инде. Ул кискенрәк итеп: "Әбелгазиз бабай, без сезгә ярдәм, киңәш сорап килгән идек бит" дип әйтеп салды. Бүлмәдә урнашкан тынлыкны бозып, Әбелгазиз карт: "Бердән, миңа Гаваз белән аерым сөйләшергә кирәк. Икенчедән, хукук фәнен яхшы белгән кеше белән киңәшергә кирәк" диде. Нутыкчының соңгы җөмләсе
ана кырт Нәфисәнең күзләрен ачып җибәргәндәй булды. Тимер белән киңәшергә, бу эшкә аны да катнаштырырга кирәк. Нәфисә прокуратура хезмәткәрен эзләгән мәлдә, Әбелгазиз бабай автобус йөртүчене бер почмакка үз янына утыртып, мондыйрак әңгәмә алып барды. Гаваз, син яхшы кеше, тик артык тыйнак адәм. Ә кызлар аны тәрбиялелек галәмәте дип түгел, пешмәгәнлек, булдыксызлык буларак кабул итәләр. Менә шуңа күрә Регина сезнең ашханәдән китеп, явызлар кулына эләкте. Иншалла, ул хәле авыр булса да исән калды дисез. Бабай көрсенеп куйды да, синең бәхеткә дип өстәде. Шатлыктанмы, уялуданмы кызарган Гавазның колакларына җитди итеп нәсихәтен иңдерде. Иртәгә үк нәрсә яраганын чамалап, чәчәк, күчтәнешләр күтәреп бүлнискә бар. Кертмәскә маташсалар, мин аның ире диген, һәм яныннан китмә. Картның сүзеннән бер кәррә дә читкә чыкмыйча, Гаваз чәчәген, күчтәнешләрен алып барып, әле аңына килер-килмәс саташып яткан кыз янында озак утырды. Нәфис бармакларын кулына алырга куркып, бик озак интекте. Бер мәлне Регина күзен яртылаш ачты. Аның саташып, минем янымда кем, үлгән абыем мәллә дигән сүзләрен көчкә аңлады егет. Гаваз нәрсә әйткәнен дә белештермичә, "Әйе, Регина, мин абыең булам" диде. "Сез Гаваз абыймы?" "Әйе, сеңлем. Сезгә миннән ни кирәк?" Гаваз үзенең кыюлыгына үзе дә исе китеп, "Миңа, Регина, мәңгелеккә син кирәк. Сине шунда ук өемә алып кайтам. Миндә тынычрак та, җылрак та. Мин сиңа күптәннән гашыйк" диде. "Регина, син элек кайда йөрдең?" дип елап җибәрде. Тимер Госманов, әүвәл бу чистая бытовуха, ике кеше катнашындагы спектакль, монда бернинди криминал юк дип җиңел генә кутылмакчы иде дә, Нәфисә үз сүзендән нык торды. "Шайтаным булсын, әмма хатын кызга явызлык кылган адәм җәзасын алырга тиеш. Безнең алданган бичара кызыбыз авыр хәлендә үлем белән тартыша. Әлеге килмешәк иблис өендә гырлап йоклап ята. Яисә акылны зәгыйфләндерә торган берәр нәрсә салып, чираттагы корбанын шампан шәрабы белән сыйлый торгандыр." Ярый, аңладым дияргә мәҗбүр булды Тимер, якын кешесенең шундый басымына бирешеп. Ул бер тәүлек эчендә туган иленә чыгып китеп, монда артык күренмәсен өчен, ширлегез яткан больницадан аңа шундый шалтырату оештырга кирәк диде. Үзе дә уенга кирип китеп, булачак телефонограмманың эчтәлеген дә Нәфисәгә әйтеп яздырды. "Сезнең бик якын кешегез Регина Закированың күлмәк кесәсендә мондый язу бар иде. Минем үлемемә сәбәпче кеше фәлән урамдагы шашлычныйда эшләүче Лощин Алиев. Мин аңардан йөкле, кызым исән калса, тәрбиягә аңа бирегез. Аның өй адресы, эш һәм кесә телефоны түбәндәгеләр. Бу язуның эчтәлеге белән син хезмәт иткән оешманы һәм прокуратураны таныштырдык. Соңгысыннан контрольгә алдык дигән хәбәр килде" диделәр шалтыратучылар Лощинга. Лощинның язмышы шулай хәл ителеп куйды. Сырхауханәдән Гавазга таянып, үз аягында чыгып килүче Регинаны күргәч, күпләр сөенде. Ниһаять, төрле язмыш сынауларын үтеп, бер-берсен тапкан ике яширәк үткәнне онытырга вәгъдә бирешеп, Регина паспортын алыштырып, язылышы кенәгәсендә Рәхбәр Мыртазина дип теркәтеп куйдылар. Бу Гаваз фамилиясе. Ә кызлары Мәдинә янына тагын бер малай да алып кайткач, дөньялары бөтенгә әйләнде, түгәрәкләнде. Бу парның үз бәхетен табуына сөенгән ана кырт Нәфисәнең дә күңеле тынычланып, якты киләчәгенә өмете тагын да ныгыды. Алсу Каюмова укыды.